Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тәэмин апа, менә безнең тарихи мәдәни манзара дигән цикл бар. Шул циклдан бу чираттагы тапшыру булыр, иншалла. Мөхтәрәм тамашачылар, бүгенге кунагыбыз тарих фәннәре кандидаты Тәэминә Биктимерова, озак еллар тарих институтында эшләгән галимә. Минем аңлавымча, белүемчә, безнең милли татар кызлары турында, милләтебезнең йолдызлары булган татар хатын-кызлары турында Тәэминә ападан да белгән кеше бик булса да бик аздыр бүген. Менә бүгенге сөйләшүебез дә татар милләтенең горурлыгы булган, үрнәге булган хатын-кызларыбыз турында әңгәмә булыр. Менә бүген безгә Тәэмин апа бик яхшы китабын да алып килгән. Әйдә аның үзенә сүз бирик. Тәэмин апа, сүз сезгә. Татарның мәшһүр кызлары, йолдызлары турында укучыларыбызга сөйләгез әле. Рәхмәт яусын. Риза Фәхретдиннең бер сүзе бар. Тәрбияле хатыннар булса, тәрбияле тормышта булыр. Тәрбиясез булсалар, тормышта тәрбиясез булыр дигәннәр. Борынгы, менә борынгы үзебезнең тарихыбызга күз салсак, шушы кадәр аналарга олы хөрмәт ята. Шулай бит. Менә ана үзебезнең пәйгамбәрләрдән соң бер изге зат. Юлга чыккан вакытта әниләрнең изге сүзләрен, аларның догаларын алмыйча юлга да чыкмаганнар бит, әйме? Ә менә шушы әниләр бөтенесе укымышлы, гаҗәеп. Мин әле бер вакытны мин кереп китеп китәрмен инде. Име, сез алырсыз, төзәтерсез. Мирза Исмәгыйлевич Махмутовның бер вакытны конференциясенә баргач исем китте. Без инде төрле-төрле кыпчаклардан, нугайлардан иешкән халык име. Ә хәзер бүгенге көнгә кадәр кыпчакларның бөтен библиотекалары Польшада саклана икән. Эх, мин әйтәм, анда нинди нәрсәләр бар икән, барырга кирәк ие дим. Менә шул кадәр итеп сөйләгән и ул. Кызганыч, ул вакытта язып та бармаганбыз инде, кирәк икәнен дә белмәгәнбез, аның архивында бардырмы ул. Англичаннар инглиз телендәге татар сүзләрендә, минем хәтеремдә бары шиллинг белән песо гына калган име. Болар да татар сүзләре икән дип шаккатып калган идем, шаккатып. Ә Югославиядә шушы кадәр борынгы төркиләрнең библиотекалары саклана икән. Эх, бер барып карарга и менә ук безнең галимнәрнең эшләре бар инде, белә торганнардырмы, кызыксына торганнардырмы. Менә яңадан әниләргә кайтыйк әле. Шушы әниләрнең балаларын күкрәкләрен күкрәгенә салып имезгән вакытта бисмилласыз баланы имезмәгән бит, әйме. Шуннан соң инде бала үсә башлый, бишектә тирбәтә, әлли-бәлли итәр бу, үсеп буйга җитәр бу, мәдрәсәдә белем алып, үс, галим булып китәр бу. Менә ана үзенең баласына орлыгын салган, шушы кадәр үзенең мәгарифкә мәхәббәт тәрбияли башлаган аналарда ис китәрлек бит бу, бу хәл инде. Шуннан соң безнең 4 гасырдан ук безнең халкыбызның зур мәгариф мирасы булганын, уку язу дигән нәрсәне белгәннәрен беләләр өчен бар бу тарихларда языла инде. Ә 10 гасырларда, аннан соң Болгар заманында Туйбикә абыстайның 500 кызлык мәдрәсә булган. 500 кызлык мәдрәсә. Хәтта бу мәдрәсәдә Польшадан да килеп укыганнары билгеле. Искиткеч шушы кадәр халкыбызда югары әхлаклы, әдәб әдәбият сөюче, үзебезнең бөтен мирасыбызга ихтирам белән карый торган кешеләр тәрбияләнгән. Әмма, әмма дип әйтик, Казан ханлыгы җимерелгәч, татар халкы үзенең бик зур мирасыннан аерыла. Татар хатын-кызлары кол ителә, чукындырыла башлый, күпме балалары үлгән һәм инде борынгыча яшәү турында сүз алып барырга да мөмкин түгел. Инде күп яздылар мәчет мәдрәсәләренең күпме җимерелгәнен, ничек итеп урманнарга барып кешеләрнең намаз укыганнарын, шулай итеп инде бу җирәкне җара торган мәгълүматлар бик күп бездә, бик күп. Шуннан соң инде татар кызларына да икенче төрле тәрбия керүенә гаҗәпләнергә урын юк. Әмма шулай да борынгылыкны искә алган кешеләребез сакланган. Алар татар халкында, кызларыбызда мәгарифкә дә тәрбия, ни, аннан соң әхлак, югары әхлак тәрбиясенә кертергә дә тырышкан хатын-кызларыбыз булган. Һәм шушы хатын-кызларыбыз безнең кызлар мәдрәсәләре ачып, әгәр инде мәчетләр тирәсендә кызларга аерым итеп уку, яза белергә өйрәтү, үзебезнең догаларыбызга өйрәтү, аларны югары әхлаклы, тәрбияле кеше итеп тәрбияләүгә зур игътибар биргән безнең халкыбыз дип әйтер идем мин. Һәм менә шушындый татарның татар кызларына Шиһабетдин Мәрҗанине искә алып үтим әле, Алла аны рәхмәте яусын. Ул үзен аның әнисе нидән баладан үлгән бит инде. Казанда элек эпидемияләр, теге үләт чирләре кергән вакытта татар хатын-кызларына, имеш, аларның ниләре, гәүдәләре гаурәт, ярамый күрсәтергә дип, авылы-авылы белгән белән үлгән. Муллалар, муллаларыбызны да әзрәк кенә мине гаепләмәсеннәр, аларның да гаепләре зур дип әйтәсем килә минем. Менә шушы әзрәк үзебезнең элекке борынгы мирасыбыздан аерылып торган вакытта. Шуннан ар соң Шиһабетдин Мәрҗани Лобачевский университетына барып, нидән аның Лобачевский үзе бит дарулар ясап яткан җанашым, татар авылларына кертмәгәннәр генә. Ә Шиһабетдин Мәрҗани губернатор янына барган. Ничәнче елныдыр хәтерләмим, менә хәзер еллар буенча хәтерем начарланды инде. Ул барып губернаторга әйткән, әгәр шушы чир вакытында зинһар өчен татар хатын-кызлары янына врачларны кертсеннәр дип. Губернатор указ, указ биргән бит. Шуннан соң нишләгән инде? Безнең муллалар җыелып, 13 мулла Шиһабетдин Мәрҗани өстеннән Петербургка әләк язып, аны 6 ай буенча үзенең мәдрәсәсендә уку хокукыннан да мәхрүм иткәннәр. Менә чагыштырыр өчен генә әйтәм бу мәсьәләләрне. Әмма Шиһабетдин Мәрҗанинең, Алланың рәхмәте яусын аңа, шушы кадәр мәгърифәтле, шушы кадәр олуг әдибебез, ул хатын-кызларның белемле булганнары өчен дә тырышкан. Әнә бит безнең бабабыздан калган бер Коръәнебез бар иде дигән. Шунын исемен яшьлегем белән сорамаганмын. Бу Коръәнне күчереп язучы хаттатлар дип әйтәләр бит инде. Бу хатын-кызны дигән, туганыбызны дигән кем икәнен сорамаганмын. Әмма шушы кадәр итеп, матур итеп язган, Коръәнне күчереп дип язган ич инде. Аннан соң мин рәхмәт укыйм Гаспралыга. Чөнки ул болай дип язган үзенең газетасы чыга башлагач, 1873-тә чыга бит инде аның әйе. Тәрҗемән. Әйе, Тәрҗемән газетасы. Ул язган, зинһар өчен хатын-кызларга әйткән, хатыннар дигән, без ким кешеләр инде дип әйтеп уйлый күрмәгез, дөньяның яртысы сез дигән, ә ул яртысының әле теге яртыга караганда күбрәк тә халкыбызның алга китүенә дигән күбрәк тә өлеше зур шикелле дип язган. Менә шундыйрак итеп язган, теге точкасына кадәр бәлкем туры килеп җитми торганмындыр. Әле сез Тәмин апа, яңгышмасам әйтеп киттегез, аның хәләл җефете Зөһрә ханымны беренче редактор татар хатын-кызларыннан беренче мөхәррир дип әйтергә була. Бу Тәрҗемән газетасының мөхәррире була инде. Әйе, Зөһрә ханымга аның өйләнүе турында мин китабымда язып чыктым. Алар бит инде Зөһрә Акчурина. Акчуринага ие ул. Аның әтисе риза булмый бит инде, ул вакытта ни Кырым шәһәренең мэры булып сайланган була инде ул. Ә моның Зөһрә ханымның әтисе бик зур бай. Бу инде ярлы егеткә бирәсе килми. Шуннан соң ул мөфтигә барып, Уфадан мөфтидән Хәмәт Солтан ул вакытта, ялгышмасам, мөфти, шунда барып рөхсәт сорап, мөхти кызны бирергә кирәк дип язу биреп, шуны алып кайтып, көч хәл белән өйләнә. Аларның китабымда бар ул, менә шу китабымда язган идем. Бу турыда мин түгел, Сөембикә журналы язып чыкты. Менә шуны буенча язган идем инде. Ә Зөһрә апа Гаспралның менә бу газетасын үзебезнең Идел буе татарларының теленә боруына, борылуына бик зур өлеш керткән, чөнки ул үзе дә мәкаләләр язган һәм Гаспралыга әйтә торган булган. Менә Идел буендагы татарлар өчен дә бу газетаның таралуы өчен бу әйбәт булыр, шундагы татарлар тормышын язарга кирәк дип. Ул язган вакытта алар билгеле хатын-кызлар турында язганнар инде, Зөһрә апаны әйтеп китим. Аллаһның рәхмәте булсын, 13 елны ук үлә ул, әмма аның үлеменә менә рәсемнәре бар. Бөтен илдәге аңлы, белемле кешеләр аны озатырга киләләр. Шул кадәр матур сүзләр белән Риза Фәхретдин сүзләре дә, моны бөтен сөйләсәм бик озакка китә инде. Ярар. Хәзер татар кызлары өчен мәчет мәчетләрдә, аннан соң мәдрәсәләрдә мәктәпләр ачу процессы башланган дип әйтер идем инде. Әмма Шиһабетдин Мәрҗанидән соң менә шу мәгърифәтчеләр җәдиди дөньяви белемне кирәклеген дә аңлата башлаганнар кызларга. Чөнки динне генә белеп әхлаклы гына булып бер яшәү, әмма әхлаклы булып та бит дөньяви фәннәрне дә белергә кирәк бит инде, әйме? Әлбәттә. Менә егетләр өчен Хөсәения мәдрәсәсе, Хөсәеновлар шул кадәр мәдрәсәләрне ачкан булсалар, алар бит әйтергә генә соклангыч 20 егетне чит ил университетларына җибәрә торган булганнар. Аларның шартлары, менә алар төрле-төрле университетларга җибәргәннәр. Математика, физика, дөньяви фәннәр, менә бөтенесендә дөньяви фәннәр һәм дәүләт төзелешен өйрәтә торган институтларга да җибәргәннәр, университетларга да җибәргәннәр. Аларның шартлары бер генә. Сез кайткачыннан безнең мәдрәсәдә эшләргә тиеш. Ул аның укуын, кием-салымын, ашау-эчүен бөтенесен түләп торганнар Хөсәеновлар һәм бу 20 егет кайта торган булганнар һәм шушы менә мәдрәсәдә ректор булып безнең менә атаклы Таһир абый Ильяси да берничә ел ректор булып торган шунда. Менә шундый кешеләр искиткеч инде. Аннан соң иң беренче бу мәктәпләр, әйтим инде, ни, һәрберсе байлар акчасына ачылганнар. Һәрберсе байлар акчасына. Дәүләт бер генә татар мәктәбе өчен ирләргә дә, хатын-кызларга да бер генә тиен дә акча бирмәгән. Һәм менә шушында Фатыйма Фәридә дигән кызыбызны әйтер идем мин. Фатыйма Фәридә, ул Чистай кызы, Кәрәкәшле авылы егете, нигә менә онытып җибәрәм исемнәрен. Кәрәкәшле авылыннан нигә җегеткә кияүгә чыга, алар китәләр Омскига. Омскига баргачыннан ничек булгандыр, бу кыз казна хисабына татар кызлары мәктәбе ача Омскида. Казна хисабына. Бу күрелмәгән хәл бит инде, 19 яше була аның бу вакытта. Вагизов, Вахаб Вагизов, менә исемә төште. Аннан арсын алар Сибирия газетасын чыгаралар. Сибирия газетасында да ул татар кызлары турында бик күп мәкаләләр биреп бара Фатих апай. Аннан арсын менә рус кызларыннан нинди яңалык бар, шуларны өйрәнә ул. Хәтта яза, умартачы булып та хатын-кызлар эшли ала дип, менә шул нинди һөнәр бар дөньяда, шул Сибирия газетасында шундый мәкаләләргә кызларның һөнәрле булуларына игътибар итеп мәкаләләр яза ул. Бик кызганыч, 25 яшендә генә үлеп китә ул. Ә Кәрәкәшле авыл кыз кешеләре акча җыеп, аның исеменә мәктәп ачалар. Мин моннан берничә ел элек хәзер дә Кәрәкәшле авылында шушы Фатыйма Фәридә исемендә мәктәп ачып булмас микән дип тырышып йөргән идем. Хәзер анда башка кешеләр килеп чыкты. Кызганыч, аның исемендә мәктәпне ачып булмады. Аннан соң менә Фатиха Аитова турында тукталып китим. Алгарак китеп булса да, Фатиха апа Казанның бае Сөләйман Аитовка кияүгә чыга. Һәм Шиһабетдин Мәрҗани Троицкига, Троицкий миллиардерының кызы була ул Фатиха апа. Троицкига Фатиха апаны яучыларга Шиһабетдин Мәрҗани үзе бара. Сөләйман Аитов та татарның зиратларына, татарның бөтен мәчетләренә акча биреп торган кеше. Нинди кеше, нинди җымышы бар татарның бөтенесенә акча биреп торган кеше, әмма аның өч хатыны да баланы үлеп киткән була. Шуннан Шиһабетдин Мәрҗани шушы кызны, француз гувернанткалары тәрбияләгән кызны Сөләйман Аитовка димләп алып кайта Шиһабетдин Мәрҗани. Шуннан соң ул аның аңарчы әтисе үлгән була инде. Туйларында ата булып та утыра ул аларның. Һәм Фатиха апа аның белән киңәшмичә бер нәрсә дә эшләми торган була. Хәзер татарның хәз тарихыбыздан беләсез инде, Казанда 3 елдан 3 елга Казан губернасында ачлык булып торган. Һәм ачлык булган саен татарның егетләре, эшли алган кешеләре Баку промыселларына, балык промыселларына, нефть промыселларына, шахталарга китеп эшләгән. Менә йөрәк җылый минем. Әле Такташ турында бер көн генә китап укып утырам, анда Такташны каршы алганнар 20 меңлек татарның Донбасс шахтерлары, вәкилләре татарны каршылар, Һади Такташны каршыларга чыкканнар. Исләрем китеп утыра, татар кайда гына юк, кайда гына юк дип. Аларның күбесе онытып та бетергәндер инде, бәлкем балалары, нәселләре онытмасыннар ие, татар икәнлекләрен онытмасыннар ие, без татар дип әйтеп, горурланып яшәсеннәр ие дип әйтәм. Чөнки менә дөньяның иң атаклы кешеләре дә бит инде ни Мәдәни җомга 15 былтыр гына май аеның санында чыгарган ие, нинди нинең дөньяның шөһрәтле кешеләре татарларга зур бәя биргәннәрен. Монтескийның сүзләрен генә, Шарль Луи Монтескье, французның философы, татар бит ул дөньяның падишаһы булырга, дөньядагы барлык халыкларның падишаһы булырга туган дигән, әмма бер вакытта да дигән, үзенең кадерен белмәде һәм берсе белән берсе дус яшәмәде дигән. Шулай бит, кызганычка каршы, әйеме? Шундый зур бәя биргән халык бүгенге көндә дә үзенең дәрәҗәсен белеп бетерми шикелле тоела миңа. Шиһабетдин Мәрҗани янына бара Фатиха апа. Ярар, әтиле кешеләрнең әтиләре бар. Әле монда калган әтиле кызларны 8 яшьтән бай кешеләре үзләренә асрау итеп ала торган булганнар. Ә менә әтисез кеше, тол хатыннарның балалары кая барырга тиеш? Шиһабетдин Мәрҗани әйткән, аларга һөнәр мәктәбе ачарга кирәк. Шуннан Фатиха апа, менә хәзер элекке Суконный дип йөриләр ие, шунда бер мәктәп ачып, шушы тол хатын, ятим балаларга мәктәп ачкан, һөнәр мәктәбе. Менә элекке без хәзер мехкомбинат дип сөйләшәбез бит инде. Ул Кәҗә Якуб дигән кешенеке булган Козлов. Аны шул Козлов булган өчен Кәҗә Якуб дип йөрткәннәр. Шунда Фатиха апа барып, ул кешедән мех кисәкләрен сораган. Мөмкин булса, шул кисәкләрне бирегез безгә кызларга дип. Шушы һөнәр мәктәбендә кызлар бәйләргә өйрәнгәннәр, чигәргә өйрәнгәннәр. Аннан соң менә шушы иске кисәк-кисәк мех кисәкләрен алып кайтып, чүәк, кәвешләр тегәргә өйрәнгәннәр. Шиха, бу 230 кыз бала укый башлаган монда. Фатиха Айтова әйткән, бердән-бер сезгә шарт, үзегез белгән һөнәргә тагын бер кызга өйрәтегез. Бер генә кызга булса да өйрәтегез. Уйлап карагыз әле. Теге ни кәвешне базарга чыгарып сата ала бит кыз, әйме? Шуның белән ул әнисен һәм үзен ачтан үтермәс өчен ризык ала алган. Менә бу хатынга мин моннан 4 ел элек музей ачтырган идем, 12 кызлар гимназиясенә. Хәзер минем үземне дә чакырмыйлар инде. Бу Фатиха Аитовага музей ачу татар тарихында бердән-бер татар хатынына ачылган музей бу. Һәм Бу 12 кызлар мәктәбе. 12 кызлар мәктәбе, әнә теге школьный остановкасы дип әйтәләр инде, элек шунда ачылган инде бу. Аңа бик зур рәхмәт әйтәм Илһамия, аның директоры бик каты тырышып йөрде. Ингел Наваповичка олы рәхмәтләребез булсын. Ингел Навапович, мин әйтәм, менә шундый хатын Фатиха апа. Әле моннан соң ул русча-татарча мәктәп ача. Русча-татарча мәктәп ача һәм соңыннан уйлый башлый. Русча татарча мәктәбендә дә бит инде 200дән артык кыз бала укый. Һәм бу хыяллана татар кызлары өчен гимназия ачу турында. Кайларга гына бармый ул, кайларга гына, кемнәргә генә ялынып керми. Казна хисабына ачмакчы була инде улар. Юк, татар кызлары өчен, әле ир балалар өчен дә ул вакытта гимназия юк. Шуңа Петербургка баргачыннан Казан губернасыннан депутат булып сайланган Гордон дигән кеше шәхси частный гимназия ачарга куша аңа. Һәм Фатиха апа шушы частный гимназияне 1916 елны ача. Уйлап кына карагыз әле, әле татар балаларына гимназияләр башка шәһәрләрдә ачылып кына килә, ачылып та бетмәгән кызлар гимназиясе 16 елны. Моның шушы кадәр атаклы безнең Мөхетдин Корбангалиев эшләп чыгара. Атаклы педагог инде программаларны иң яхшы Газиз Гобәйдуллиннарны чакырырга, укытырга. Һәм менә монда бер күрсәтеп китәрмен әле, китабымда рәсеме дә бар. Югары педагогик курсларны бетергән Гөлгамбәр апа француз телен укытучысы итеп чакыра. Гөлгамбәр апаны менә шул атаклы Исмәгыйль Усманов, Җиһанша Усмановларга килен булып төшә. Ул вакытта киленне эшләтмәгәннәр бит татарлар, әйме? Ә Гөлгамбәр апаны Фатиха апа үгетли алган, ул француз теленнән укытырга. Бөтенесе югары. Мәрьям Акимбитованы аласыңмы, Петербургта югары белем алып кайткан. Менә бөтенесе югары белемне алган укытучыларны чакыра ул үзенең гимназиясенә. Ну, совет властена кирәк булмаган инде бу атаклы гимназия. Фатиха апа үзенең дә бер ярдәме дә булмаган. Ул 21 елны ябылып бетә инде бу гимназия. Фатиха апага Исхак Рәхмәтуллин дигән безнең министр, мәгариф министры булган кеше персональный пенсия бирдерү өчен бик нык йөреп карый, әмма совет хөкүмәте бер тиен дә акча бирми Фатиха апага. Фатиха апаның тормышы, өч баласы аның репрессияләнгән, бичараның. Аннан ары соң сугыш вакытында соңгы улы ни белән киткәч, эвакуация белән киткәч, Казанда менә кече әние Йосыф исемле улының хатыны Мәрьям апа тәрбиясендә кала ул. Шунда сандыкка ятып, 12-16 ай буенча бөтен тәннәреннән теге пролежни дип әйтәләр инде. Тәннән аккан үлекләр, менә шулай дип сөйләделәр миңа. Оныгы Фатиха апа шулай үлә, җанашым. Менә бу безнең шушындый диләребез инде. Ә татар хатын-кызларының сөйли башласам, алар күргән совет властында, алар күргән газапларны, аларның бернинди гаепсезгә шулай итеп репрессияләнеп, аннан да кешелекләрен җуймыйча чыккан хатын-кызларны күбесен язырга тырыштым, әмма күбесенең әле эшләрен архивларда бирмиләр ие. Менә без татар педагогик фикер антологиясен эшләгән вакытта да бардым мин Венера Гарифулловна, ул вакытта архив директоры Венера Гарифулловна, мин әйтәм, тагын читкә киттем инде, мин менә бер генә эзлекле сөйли белмим. Мин әйтәм, менә татар педагоглары турында китап чыгармакчы булабыз. Аларның күбесе, мин әйтәм, чит илләрдән укып кайткан атаклы кешеләр, бөтенесе татарны алга җибәрер өчен тырышкан кешеләр. Әмма күбесе кырылган, бетерелгән, менә шушы изелгән. Зинһар өчен шуларның шәхси эшләрен карыйм әле дигәч, Тәмин апа, рөхсәт бир, рөхсәт бирмиләр бит. Карарга рөхсәт юк бит, дим. Венера Гарифовна, Ходаем белән ант итәм сезгә, сеңлем. Сезгә авырлык итәргә тырышмыйм. Ул кешеләрнең кайсы авылда туганын, кайсы җирдә мәктәптә укыганын һәм педагогика өлкәсендә кайда эшләгән һәм нинди хезмәтләре бар. Менә шуларны гына зинһар өчен ни, мин сезгә бөтен язган язуларымны, дәфтәрләремне калдырып китәм. Бозырсыз, әгәр мин сезгә сүз тиярлек сүз язган булсам, зинһар өчен, дигәченнән ул миңа рөхсәт бирде. Бик күп татар педагогларын алдык. Татар педагогия институтында укыган вакытта безне Таһир Яхич Корбанов, Муса Җәлилнең теге ике туганы укыткан ие. Безгә педагогикадан төрле зур кешеләр, шәхесләр кирәк булса, Песталоцци инде, Ушинскийларны әйтә инде. Бер вакытны бардым, Таһир абый, мин әйтәм, безнең үзебезнең татар галимнәре булгандыр ич, нишләп шулар турында бер сүз дә әйтмисез? Ә мин кердем 61 елны педагогия институтына, әле 20 съезд үткән, 50 елда үткән. Әле монда педагогия институтында шул кадәр һөҗүм була. 37 елны килгәченнән Маленков килә, шушында обкомга килә инде. Сезнең, ди, кулга алу планыгыз тулмый, ди. Шуннан педагогия институтында кулга алу планы тулмагач, миндә исемнәре бар, 11 студентны да тутыра, тутырыргалар кирәк. План тутырыр өчен 11 студентны да керәләр дә группаларыннан шулай алып чыгып китәләр. Миндә бу студентларның исемнәре бар. Менә шулай итеп тутырганнар. Шуннан Таһир абый күзеннән яшьләр чыкты. Кызым, ди, миңа әйтә, рәхмәт, ди, бу сорауны биргәнеңгә, ди. Сезгә бу кешеләрне белергә насыйп булсын, ди. Нинди педагогларыбыз булган бит. Бик кызганыч, бу татар педагогик фикер антологиясен шушы көнгә кадәр телевизордан да бер дә рекламасы да булмады аның. Һәрбер мәктәптә булырга тиеш. Үземне чакырган мәктәпләргә алып баргаладым. Ике томлык ул Әтнә мәктәбенә дә, Күллеким мәктәбенә дә бүләк итеп кайтардым. Әмма башка мәктәп укытучыларыннан сорыйм, сезнең мәктәптә бармы менә шушы дип. Юк диләр, бик кызганыч. Оят та миңа бер уйлаган вакытта. Хәзер хатын-кызларга. Хатын-кызларда менә шушы үзенең акчасына менә хәзер генә китап чыкты. Имә татар вакытлы матбугатында иртәгә ни була, презентациясе була. Татар милли мәдәни китапханәсе дип әйтик инде аны хәзер. Шунда безнең әдә вакытлы матбугатта шушы хатын-кызларның мәгарифенә кайсы газетларда, Әл-Ислах дисеңме, Шура журнал дисеңме, Вакыт дисеңме, Тормыш газетасы дисеңме, бөтенесендә нинди мәкаләләр чыккан, шул мәкаләләрне туплап бирделәр хәзер. Аллаһның рәхмәте яусын, ул үзебезнең тарихи институтындагы шушы мәгариф бүлегендәге кешеләргә дә иртәгә барам, Алла бирсә, рәхмәт әйтергә барам аларга. Шунда чыккан. Менә шушы китапны алгач, мин җылап иши түзә алмадым. Чөнки кемнең акчасы бар, кемнең хәленнән килә, шушы мәгариф өлкәсенә акчасын кызганмаган кеше. Биргән, биргән, һәрбер авылда дисеңме, һәрбер шәһәрдә дисеңме, кайларда гына татар яшәгән, шунда шушы байлар хәленнән килгән кешеләр бирә алган акчасын биргән, шушы мәктәпне ачкан, укыткан. Бүтән халыкта тагын булды микән бу хәл, юк микән, белмим мин. Шуңа күрә Женевада уйлап кына карагыз әле, әнә 3 елны. Аннан соң Габдрахманова Зәйнәб апа белән тагын берсе, тагын бер кыз бар, анысын да исемә төшкәч әйтермен әле. Женевада университет бетергән кызлар. Ә Сара Шакулованы әйтәләр, ул 13 елны Парижда Сорбонна университетын бетергән кеше. Шаккатам, шушы кадәр аңлы булып, шушы кадәр югары мәдәнияткә омтылган халкыбыз безнең бүген. Без ул дәрәҗәгә бүген җитешкәнбез дип әйтә алмыйм мин. Юк бездә. Югары белем алсак та юк. Тегеләрдәге бәлкем нәфислек, чисталык, әхлаклык та җитеп бетми торгандыр дип уйлыйм мин. Чөнки үзәк телевидение каналларын карасам, бердән бер хыялланганым пока, бердән бер Ходайга рәхмәтем, ярый әле безнең кызлар үзләренең балаларын кемнәр тапканын белмичә шушы каналга чыкмадылар дип сөенәм. Әмма бер хатын-кыз булды. Ирләрен үтерү дисеңме? Мәдәни җомга газетын алам, анда да Вахитов хәзер татар кызларының ирләрен шулай итеп суйганнарын яза. Бу бит инде акылга сыя торган эш түгел. Ничек безнең халкыбызның борынгы югарылыгына кайтырга кирәк икән? Ярар, анысы минем эшем түгел, минем башым җитә торган эш түгел. Бергәләп тотынсак, бәлкем булыр да, Алла бирсә. Хәзер халкыбыз уянды шикелле, чиндәйме? Аннан соң менә шул югары әхлак сыйфатларын 1900 дә, 1877-78 елларда Рус-төрек сугышы була бит инде. Төрекләр җиңелә. Екатерина бик күп офицерларны кулга ала. Шуннан соң уларны кайтарып җибәрәсе, төрек офицерларын кайтарып җибәрәсе килми Төркиягә, чөнки алар эчми. Зинһар калыгыз, ди. Менә мин сезгә җир бирәм, ди. Күпме сорасагыз да бирәм, җирне алыгыз, ди, эшкәртегез, ди. Бездә генә калыгыз, ди Екатерина. Акыллы хатын булган бит, әйме, бер уйлаган вакытта рәхмәт аңа. Ә менә бу офицерларның берсенең бер ние бар, кызыгы да бар әле анда. Берсенең әнисен чакыралар. Офицер үзе монда кайткач үлгән була. Аңыннан да сорыйлар. Күпме сезгә җир бирик икән дип, бу хатын болай ди. Менә ди, кыш очып барама ди. Шул кыш күздән югалганчы ди, шуны билгеләп карагыз, куегыз ди шул җирне. Менә шуның хәтле, менә шушыннан алып, теге кыш югалганчы очып барган җиргә кадәр ди. Бу искиткеч күп җир була. Ну, әйткән сүз, аткан ут бирәләр аңа, ул җирне дә бирәләр. Ә бу офицерлар күбесе менә шушы дини мәктәпләргә кереп укып, күбесе муллалыкны итәләр инде. Менә шушылар арасында ни Петербургның атаклы мулласына әйләнгән Сираҗетдин мулланың әтисе Сәйфелмөлек тә була. Аның ул да мулла була, менә шулар күбесе дини мәктәпләрдә укып, бәлкем аларның офицер булып эшләсәләр дә килмәгәннәр инде, җир алып, менә җир эшкәртеп, менә Пенза өлкәсендә күбесе менә шулардан чыккан кешеләр икән алар. Менә шушы Миңа менә шушы Гөлгамбәр апа дип әйттем бит әле. Зөлфә апа безнең укыткан вакыт, без ук педагогия институтында укыткан вакытта Зөлфә апаның ние, әнисе Гөлгамбәр апаның әтисе Сираҗетдин хәзрәт турында бик сөйләп, миңа шушы ниләрне сөйләгән инде. Тәмия апа, әле бит менә рус төрек сугышы түгел, яңлышмасам, беренче бөтендөнья сугышы вакытында Төркиядә шактый зур зыян күргәчтен, безнең шәфкать туташы булып китә. Ә аларны әле аларга барып җитмәдек. Әле мин 1878-не сөйлим. Аларга барыбыз Алла эшлә, дүрт кыз булганнар алар. Менә шуннан соң шушы Сәйфелмөлктән туган Сираҗетдин 5 яшенә җиткәч сукырая. Чөнки чума дигән авыл нәрсә ул? Татарча әйткән вакытта ваба. Ваба авыруы. Боларга күршеләре керә дә, абау, Бу баланың күзе күрә бит, ваба авыруыннан соң балалар сукыраерга тиеш, дип әйтә. Ике сәгатьтән соң бала сукырая, күз тия моңа. Хәзер әтисе уйлый инде, нишләргә инде? Моның Әстерханда була үзем белән бергә укыган, белгән кешесе, атаклы мулла, Әстерханга илтә, унберенче яшендә баланы. Шуңарчы үзе укыта ул баланы. Әстерханда сукыр бала нишли? Үзенең иптәшләрен укыганны күреп, Коръән хафиз булып кайта. Коръәнне күңелдән өйрәнә. Аннан арсын ике юл аны Касыйм шәһәренә тагын үзенең теге белемен югары күрсәтер, әни күтәрер өчен тагын шунда бирә һәм бу Петербургның ни бер мәчетендә мулла була. Бу мулла булгачыннан ул аның теге Петербург тирәсендәге югары хәрби частьларга да барып укырга тиеш була инде. Аннан артын ул сорый, мине Петербургта гына бармый торган җиргә генә. Һәм бу җегет болай дип сорый үзенең иптәшләре, дусларына. Дуслар, ди, сез миңа, ди, бер кыз димләгез, минем сукырлыгымны әйтеп, ди. Бу җегетләр безнең Балык Бистәсе районында Тегермәнлек дигән авылныкы булалар. Олы Тегермәнлекне болар кайталар да Мәзин кызы Мәүдүдәгә әйтәләр. Мәүдүдә, менә шундый бер егет бар, күзе сукыр. Бик әйбәт егет, бик тәртипле, кияүгә чыгарга үзенә, ди, бер кыз сорый. Бармассың микән, дип. Мәүдүдә риза була, мәзин кызы. Әтисе аптырап китә, Кызым, акылың белән уйлап эшләгәнсеңдер, анысына, ди, шикләнмим мин, ди. Әмма уйлап бетердең микән ахырына хәтле, ди, сукыр кеше белән бик җайсыз булмас микән торыш, ди. Әти, күңел күзе күрсә җитә, ди. Кыз. Һәм бер белмәгән җегетләр белә, бу җегетләр инде күптән киткән булалар бит инде, бер белмәгән шәһәргә, бер белмәгән егеткә кияүгә чыгып китә Мәүдүдә апа. Шуннан менә Зөлфә апа да аның бабасы була бит инде, Садретдин хәзрәт, менә шушы Садретдингә кияүгә чыга ул. Садретдин хәзрәт үзенең язмаларында бу миңа Аллаһы Тәгаләнең зур бүләге булды дип язган. Бу укымышлы кыз, шуннан арсын аның акчасы булгандыр инде. 11 бүлмәле квартир бирә, ни алалар алар. Шунда ни Мәүдүдә апа кызлар укыта башлый, ә Садретдин хәзрәт ир балалар укыта башлый. Аларның алгарак китеп әйттем инде, репрессияләр башлангач, Киров үтерелгәннән соң, аларны да кулга алалар, әмма аларны сорау алучы егетләрнең кайберләре боларда укып чыккан егетләр була. Аллаһы Тәгалә була бит ул кайвакытта, ярдәм дә итә ул, әмма бу егетләр шулай итеп коткаралар боларны. Боларның ал, ниләре була, алты балалары исән, тоже 11 балалары була бугай аларның, алтысы үлә, бишесе исән кала. Һәм иң талантлы дип, алар бөтенесе укыган, әнә теге Коръәнне тәрҗемә иткән Крачковский белән дә эшләгән бер кызлар инде. Менә Гөлгамбәр апа медицина курсларын бетергән. Менә шундый инде бөтенесе дә югары белем ала алган кызлар. Бу вакытта Петербургта теге Бестужев курслары дип атала. Бестужев курслары соң югары медицина курслары, югары педагогик курслары, нинди генә курслар булмый. Хәтта фән кешеләре нитә торган курслар да ачыла. Мин китабымда «Ступени образования до Сорбонны» дигән китабымны алып килмәдем әле монда сезгә. Анда мин аларны Петербург архивыннан берәмтекләп, чүпләп, Уфа, Петербург, Мәскәү, Казан, Оренбург архивларыннан берәмтекләп, чүпләп шушы югары белем алган кызларны, Петербургта алган кызларны, укыган кызларны да, Аллага шөкер, исемнәрен, бәлкем бөтенесе дә түгелдер, мин бөтенесен дә дип әйтә алмыйм, мин архивтан таба алганнарын язып чыктым ул кызларның. Менә шунда хәзер Фәйзи Яздан үсеп җитә, Герман сугышы башлана. 14 елгы Бөтендөнья сугышында. Хәзер инде бу балалары матур гына хатлар килеп тора, болар куаналар. Инде хәзер менә кайта, менә кайта дип торган вакытта 17 елда үлгән хәбәре килә җегетнең. Садретдин хәзрәт әйтә: "Эй, карчык, ди, мин сукыр инде, ди, баламның, ди, каберенә, ди, ни, туфрак салып булса да, ди, кайтсак әйбәт булыр иде инде". Шуннан арсын Мәүдүдә ханым, исем китә мин аңа, ул бара генеральный штабка, мин баламның каберен эзләп бармакчы булам, миңа рөхсәт язуы бирегез, ди, сугыш вага, әле бу 17 елгы революцияләр булмый, революция булса аңа бирмәгән булырлар, әле Николай патшаны сүксәк тә, аның заманында тәртип булган. Бу җанашым китә. Фәйзи Язган бит бер генә җирдә сугышмаган, моның теге хәрби часть инде ул. Галиция җирләрендә, хәзер Австрия, Венгрия җирләренә кергән бөтен җирдә нинди сугыш бар, бөтен частьлар җыри бит инде. Хәзер бу фронт штабына килә, аңлата үзен шушы гозерен. Менә тагын кабатлап әйтим әле, мин Чечняда үлгән татар җегетләренең, Татарстан җегетләренең исемнәрен сорап үзем хәрби военкоматларга бардым. Миңа рөхсәт итмәделәр. Хәтта шуларның гына инде ичмасам әниләренә барып, кайгыларын уртаклашырга гына миңа бернинди дә сәяси чара түгел бу, менә шулай дип, һәм миңа рөхсәт итмәделәр. Ә Гөлгамбәр апага фронт штабыннан ике солдатны бирәләр. Ул ике солдат белән баралар. Ул теге хәберлек дигән аның сүзе генә инде, чокыр. Шунда бөтен солдатлар да ая, ничек яраланганмы, үлгәнме, нәрсә кирәк, бөтенесен ташланган шул чокырда. Гөлгамбәр апа теге беренче ачкан кабернең шакшы исеннән аңын югалта. Аңына килгәч, төшеп, бисмиллалап, теге солдатлар ярдәме белән бөтенесен мөселманча кабер куя. Бер каберне карыйлар, Боларга теге частьның картасын биргән булалар. Рәхмәт яусын ул фронт штабындагы кешеләргә. Һәм Гөлгамбәр апа карта белән яңадан китә. Тагын ачалар чокырны, тагын шул кабатлана, тагын ачалар һәм бишенче каберне ачкач кына, алтынчы каберне бар, алтынчы каберне ачкач кына Гөлгамбәр апа, әйни Мәүдүдә апа үзенең баласы Фәйзи Язданның аягындагы миңе буенча чокырдан таба баланы. Шуннан арсын Бу могҗиза бу. Бу могҗиза. Беләсезме, мөселман киносында бер вакытны күрсәттеләр. Теге Югославиядә сугыш барган вакытта Хорватиядән килдеме әллә, Сербиядән килдеме шунда бер хатын Хорватиядәге каберлектән үзенең туганының каберен эзләп тапты һәм шунда укып дога укыды. Һәрбер солдатка бер аерым кабер булган. Ярар, монда бик күп булсын ди, чокырлар булсын инде. Анда бит исемнәре дә юк. Тукырган чокырга тутырганнар, тутырганнар һәм шуннан Мәүдүдә апа бу тарихта беренче тапкыр, бер генә тапкыр кабатланмас хәл бу. Мин бардым Рәшит Яфаровның улына, мин әйтәм, Илдарга, энем, мин әйтәм, шушы хәл бит инде. Без декабристлар хатыннарны да сокланып үстек, мин әйтәм. Без инде менә теге мөселман киносында да мин күреп, әллә ни хәтле, әллә нишләп кайттым, бөтен дөньям тетрәнде, мин әйтәм. Шушы Мәүдүдә апа гына кино төшереп булмыймы соң, кечкенә генә, бер 15 минутлык кына булса да. Юк. Юк инде бездә, юк инде. Ана нәрсә дип әйтим инде. Гаепләп тә әйттем, ачуым да килә, җылап та җибәрәм. Нишләптер татарга кадер җитәрлек түгел дип беләм мин. Шуннан моңа әйтәләр, групп кирәк, ике төрле групп ясата ул җанашым. 2 ай кайта ул Петербургка баласының каберенә, нең гәүдәсен, җәсәден. Табуттан алып. Табуттан, ие, шуннан соң кайткач, мәчеткә куялар. Петербургта собор мәчете бар ич инде, Аллага шөкер, бу вакытта. Шуннан мәчеткә куеп, канәфер сулары белән жуалар баланы. Шуннан Волков исемендәге кабергә куялар. Менә Садретдин хәзрәт үзе дә шунда икән. Шул кабергә миңа ни әйтте, Зөлфә апа сөйләде. Тәминә ханым, исем китә ди, әле дә ди, менә шушы Садретдин хәзрәтнең каберенә барып кешеләр дога укыйлар. Аннан ничектер үзләренә шифа, дәва тапкан шикелле булалар икән. Ул бик тә медицина гыйльмен өйрәнгән була, теге мәдрәсәләрдә укыган, мәчетләрдә белем алган вакытта тыйб гыйльмен диләр инде. Менә шуны белгән була һәм аңа бик күп кеше дәваланырга да җөри торган була. Шуңадыр менә хәзер шул Волков тагы нигә зиратка барып, аның каберенә укып килеп дога кылалар икән, сәдакалар бирәләр икән һәм үзләренә дәва табалар икән. Менә шушы бер төрле ханым бу, әйме. Фатиха апа турында сөйләдем. Аннан ары соң Хәдичә апа турында сөйләсем килә. Хәдичә апа безнең буын атаклы революционер дип бик сокланган Хөсәен Ямашевның хатыны. Нидәге Чистай шәһәрендәге мулла кызы, Зариф хәзрәтнең кызы. 12 елны Хөсәен Ямашев үлә бит инде, менә шул 12 елны Хәдичә апа татарлардан беренче теш табибәсе дигән диплом алып кайткан вакыты була. Аннан сеңлесе Илһамия, әнә атаклы безнең сәясәтчебез Фуат Туктаров булар белән бер туган инде. Фуатның истәлекләре бар, аннан Хәдич нинең Илһамия апаның үзенең дә истәлекләре. Алып кайтып куя дипломын Хәдичә апа, шуннан өстәл әзерләргә керешәләр. Хәзер мин барып кайтыйм әле, китап кибетенә әнә кереп чыгыйм дип Хөсәен Ямашев. Килә Хөсәен Ямашевны шушында китап кибетендә үлә дә ул. Нишләп үлә ул, җанашым? Бәлкем сүрлеп йөргән дип Уральск, нидә, Чиләбе шәһәрләрендә, Оренбург шәһәрләрендә кулга алынулардан качып йөргән вакытларда бөтенесе аның сәламәтлегенә файда булмагандыр инде. Менә шулай үлә бу. Хәзер үлеп китә. Аннан соң бер елдан соң Хәдичә апа Хөсәен Ямашевның дусты, атаклы әни Вәлидхан исемле белеме буенча юрист, Петербургта юридический институт бетереп кайткан кешегә кияүгә чыга ул. Хәдичә апа җанашым бөтен менә шушы Вәлидхан, аннан ары соң Хөсәен Ямашев белән, ул бит инде аның белән бергә җөри, теге беренче революцион гәзитә Урал мәле газетасы, аның редакторы да була ул. Димәк, азатлык өчен көрәш идеяләре анда туган, өлгергән инде. Хәзер 17 елны вакытлы хөкүмәт урнашкач, Мәскәү хатыннары хатын-кызларга тигез хокук да безгә үзебезне кемгә дөньяга чыгарырга вакыт дип даулаша башлыйлар, безгә җыелырга вакыт диләр. Һәм шушы хатын-кызларның беренче съезды итеп, урыны итеп алар Мәскәүне түгел, Казан элек тә татарның башкаласы булгандыр инде, ул Казанны сайлыйлар. Һәм хәзерлек башлана. Татар хатын-кызлары җыелалар һәм татар хатын-кызларының тигез хокуклы мәсьәлә, хокук мәсьәләләре килә. Чөнки монда бик күп кешеләр, муллалар, Ходай бирмәгән тигез хокуклыны без сезгә ничек бирер дип әйткән, бирик дип әйткән кешеләр була. Хәтта Муса Миев бу сүзне мөселманнарның 17 елга теге Әсәдулла йортында май аенда җыела бит әле татар мөселманнарның беренче съезды. Шунда да әйтә. Хатын-кызлар анда да күтәреп чыгалар. Чөнки бу Казандагы съезддан чыккан хатын-кызлар делегат булып баралар. Алар да шушыны бик нык кисәк итеп куялар. Татар хатын-кызларына ни булсын? Тигез хокук булсын. Һәм татар кызларын мәҗбүри теге үзләрен яратмаган кешеләренә мәҗбүри бирмәсеннәр кияүгә. Аннан ары соң ни кияүгә чыккан вакытта, өйләнешкән вакытта егетнең дә, кызның да медицина ягыннан справкасы булсын, белешмәләре булсын, чөнки алар сау сәламәт кешеләрме? Бик әйбәт бит бу, әйме? Бик әйбәт бу. Хәзер дә юк инде ул. Менә шулай. Менә шушындый аннан ары соң инде укырга, белем алырга һәрбер җирдә мәктәпләр тагын да ачылсын. Ул хөкүмәт хисабына булсын бу мәктәпләр, һаман саен кеше хисабына гына түгел. Һәм менә шушы Казанда югары белем алган укытучылар һич карышмыйча шушы мәктәпләргә укытырга барырга тиешләр. Һәм барганнар да бит, исең китәр менә. Бу Мөштәри Мәрьям апа турында язганда исем китте. Алар нигә дә барганнар? Әлкигә, Әлмәт ягына да барганнар, Чистайда да ачканнар. Аннан соң гражданнар сугышы ачылгачыннан бу мәктәпләр ябыла инде. Кызганыч. Менә шулай итеп хатын-кызлар 24-нче, 26-нчы нидә, май, апрель аенда шулай итеп Казанда бу дөнья күрмәгән хәл була инде бу. Дөнья күрмәгән хәл була. Һәм монда сайлап куялар шундый штаб, Мәркәз бюро дип атала ул. Мәркәз бюро шушы хатын-кызлар арасындагы эшне алып барырга тиеш була. Һәм шушы мәркәз минең бюроның җитәкчесе Сәлимә Якупова дигән Петербургта педагогик курсларны укыткан Әстерхан мулласының кызы, Хәйретдин мулланың кызы куялар бу. Бу апаның да тормыш юлын сөйләсән инде, аннан соң бит инде гражданнар сугышы башлана, бу, болар ирешкән нәрсәләр бетерелә. Әмма әйтеп куйыйм, менә шушы мәркәз бюроның җитәкчелеге аркасында, җитәкчелеге аркасында кызыллар белән аклар сугышы башлангачыннан нигә армиягә акларга булгандыр инде ул вакытта, армиягә дип кенә язганнар, алар акча ярдәм итәләр һәм алар татар мөселман сугышчылары өчен Казанда лазарет ачалар. Монда хатын-кызлар гына түгел билгеле, монда инде үзебезнең муллалар да, Галимҗан Барудиләр, аннан соң Абдулла Апанаевлар җитәкчелегендә, вот, монда үзебезнең менә шушы мөхтәбәр затларыбыз барысы да катышып, мөселман ни ачалар, лазарет ачалар. Эй, Алла. Фатиха әйтүе бу мөселман лазаретына татар сугышчылары укый алсын өчен намазлыкларга кадәр китерә беләсезме? Исләрем, акылларым китә инде. Алар бөтенесе дә язылган инде. Менә шулай итеп эшлиләр. Хатын-кызлар Хәдичә апаны шушы съездны җыйган өчен совет властына каршы имеш контрреволюцион оешма оештырган дип, әле апрель аенда совет власте үзе дә юк, әле телгә дә кермәгән совет власте, аны кулга алып җибәрәләр. Кулга алып җибәрәләр, ул Хөсәен Ямашев үлгәченнән Вәлидхан Таначев дигән кешегә кияүгә чыккан була. Бу кеше Петербургта укып, университетта укып, юрист белем алып кайткан кеше, юрист белем буенча. Алар икесе дә шушы Коми лагерында булалар инде. Аннан соң 10 елдан артык булалар алар монда. 46 елны кайтаралар аларны. Ну, 46 елдан соң яңадан 2 елдан соң яңадан кулга алулар башлана бит инде. Алар яңадан китәләр Красноярский краеның Абан районында 64 рус авылы һәм бердән-бер Стәрлетамак дигән татар авылы була. Шушында менә Гомәр Гали дә шул авылда була ич. Татарлардан, Татарстаннан кулга алынган кешеләрнең күбесе шушы Стәрлетамак авылында була. Ни Хәдичә апа белән яна ни Вәлидхан абый да шушында була. Вәлидхан абый эшкә урнаша алган. Ашарга кирәк бит инде, ничектер. Ул анда счетовод булып, колхозда счетовод булып эшли башлаган инде. Хәдичә апа үзенең истәлекләрендә аның монда якын дусты ни була, Зөһрә апа, Зәйнә апа була Хәсәни, Аң журналының редакторы Әхмәт Гәрәй Хәсәнигә кияүгә чыккан була инде ул. Әтисе Ногман хаҗи аның 7 мәчет эшләткән, 14 мәдрәсә эшләткән кеше була. Әнә хәзер Мозаффария мәктәбе дип аңа мемориаль такта куйганнар. Ногман хаҗи йорты ул. Анда Мозаффария мәктәбе төштә дә күрелмәгән була. Мозаффария, Маһруй апа Мозаффария. Алай мәктәпләр ачарлык акчасы булмый аның. Хәдичә апа Әхмәрова русча, татарча кызлар мәктәбе ача. Кызлар университетка укырга керә алсын 14 елны менә шунда татар теле укыткан апа ул. Рәхмәт яусын, шагыйрә дә инде. Муса Габдулла Тукаебыз белән дә бик каты дус кешеләр ич инде. Менә шул Маһруй апа да шунда ук, менә шушы нинең Зәйнәб апага язган хатларында, истәлекләрендә Хәдичә апа язган. Зәйнәб дигән, Ходай безгә нишләп мондый язмышны бирде икән дигән. Казаныма кайтып дигән, кешеләрен түгел, инде кешеләре башкадыр дигән, урамнарыннан гына үтәйем бер мәртәбә дигән. Һәм Сталин үләргә бер ел кала Зәйнә апа шушы Красноярский краенда, шушы Абан районында үлеп кала. Һәм шушы репрессияләнеп килгән мулла Хәдичә апаның каберенә чардуган куя алган. Ә Вәлидхан абый Зәйнә апага, Зәйнә апа үзе дә утырып чыккан, аның Әхмәтгәрәй Хәсәне дә кулга алынып, Балтыйк теге каналын, Ак диңгез Балтыйк каналын төзиләр бит әле, шунда эшләп, боларга иреккә чыкканнан соң да, аларга бит Сталин әйтә, әйбәт эшләгән кешеләргә иреккә чыгарырга рөхсәт бирәм ди, иреккә чыгаралар, әмма берсенә дә үзенең туган иленә кайтырга насыйп булмый. Әнә Таһир Ильяси дигәндә, Таһир абый турында да әйтеп китәрмен әле, ул да кайта алмый. Күбесе, ә Әхмәтгәрәй Хәсәнин Иркутскига җиткән вакытта Аны Себергә җибәрәләр мәңгелеккә дип инде. Мәңгелек сөрген була торгандыр инде бу. Иркутскига җитәрәк ул үлгән була. Шушы газапларыннан инде ачлыктан нидән поезд тәрәзәсеннән тотып бәрәләр генә Әхмәт нине, Әхмәтгәрәй Хәсәни абыйны. Менә Аң журналы нинди Аң журналы безнекеләр укый торганнардыр, күрә торганнардыр, нинди әйбәт шуш кадәр алдынгы карашлы журнал була ул. Шуннан Зәйнә апа үзе дә утырып чыкса да, Вәлидхан абый Зәйнә апага хат яза. Зәйнәб, син безнең дустыбыз. Бары дус булганга күрә генә мин сиңа шул үтенечемне әйтәм. Зинһар өчен нинең, Хәдичәнең каберенә таш ясатып җибәрә алмассың микән, ди. Менә мин бүген уйлыйм, шунда мин Красноярский районына таш ясатып җибәрә алырым микән дип. Көчем җитмәс шикелле тоела, беләсезме? Ә Зәйнәб апа үзе репрессияләнгән, ире репрессияләнгән кеше, име? Репрессияләнгән кешегә Красноярский краена шушы ташны ясатып җибәрә. Моннан 4 ел элек, 5 ел элек хатын-кызлар съездында килгән шушы Красноярский крайдан шушы авылда туып үскән кыз, ул инде Красноярский краеның Абан районында ни булып эшли икән, мәдәният бүлегендә районның эшли икән. Шул сорады съездда Хәдичә апа турында мин кыска гына чыгыш ясаган идем. Хәдичә апа турында әйткән ханым бармы монда дигәч, мин торып бастым, апа әйдә чыгыйк әле без бергәләп дигәч, апа сез ди бик каты дулкынланып сөйләдегез Хәдичә апа турында ди. Сез ди зинһар өчен борчылмагыз, Хәдичә апаны безнең авыл кешеләр онытмады. Безнең авылда репрессияләнгән кешеләргә музей ачылды ди, шунда Хәдичә апаның ди рәсеме бар дип ул миңа рәсемен җибәрергә вәгъдә итте. Һәм бу кешеләргә ничек итеп рәхмәт әйтим, белмим, мин нинди генә рәхмәт әйтим. Татар кая булса да татар булып калган, Аллага шөкер, әйме, бу кешеләр яңадан таш утыртканнар. Яңадан чардуганны утыртканнар һәм шушы авыл кешеләре үзләрендә булган репрессияләнгән кешеләрнең исемнәрен беләләр бит инде. Корбан гаетендә корбан ашы үткәргәннәр, бөтенесенә Коръән укытып. Аллаһның рәхмәте яусын бу кешеләргә. Нәрсә дип әйтим? Менә татарлыгыбызны онытмаган кешеләргә кайда гына яшәсәләр дә онытмасыннар и татарыбызны. Я Рабби, бер Ходаем, татар икәнебезне онытмасак и, татар һәр вакытта да берсенә берсе ярдәм итә алсын и дип әйтәсем килә минем. Менә шул, менә мондый татарларыбыз да бар, әйме? Ә совет власте вакытында, совет власте вакытында Мин апа совет властена күчкәнче теге Төркиягә төрекләргә ярдәм иткән. Хәзер төрекләрдә Балкан сугышы бара бит инде, әйеме? Шушы Балкан сугышы вакытында 12 ел бугай бу. Петербургның атаклы Зариф хәзрәтнең кызы Ркыя, аннан арысын Ростов-Дон мулласының кызы, безнең Чистай мулласы атаклы нинең Закир Чистовыймы? Закир, Закир әйе, точно Камалова, Камалова, Өммегөлсем Камалова. Менә шулар дүрт кеше, Мәрьям Поташова, Ташкенттан, болар китәләр. Болар китәләр, боларның бөтен эшләре Төркиягә фронтта булган сугышчыларга медицина ярдәме күрсәтү. Боларның инде теге югары курсларда укыгач, аның кайберләре медицина курсларында укый бит инде, боларның медицина фәненнән нәрсә булса да белемнәре бар. Болар китәләр. Һәм боларга юлда очрый Фатих Кәрими. Ул да барган була. Нигә? Төркиягә барышы була, әйме? Бәхетләренә күрә очрый торгандыр дип әйтәм. Фатих Кәрими боларга әйтә, кызлар ди, сез ди үзегез генә барып дигәндә нишләрсез? Сез каршы килмәсәгез, мин сезгә ди менә ничектер юлбашчы булсам иде дип әйтә инде. Һәм унда Фатих Кәрими барып Төркиядә моны беләләр Фатих Кәримне. Ул бит инде фронтта теге сугыш хәлләрен яктыртып бару өчен Вакыт газетасына язып та Әйе, Вакыт газетасына язып торырга шунда булган бурычы монда фат алып килә боларны һәм анда княгиня Оболенская дигән хатын лазарет ачкан була, төрек сугышчылар өчен. Шушында урнаштыра бит боларны. Хәзер болар эшли башлар, боларның ниләрен төрк төрек газетлары язып чыгалар шушы хатын-кызларны. Боларга инде бер төр ни гаҗәеп нәрсәгә караган шикелле карый башладылар инде бу кызларга инде. Хәзер төрек хатыннарында да әзрәк кенә аң белем күтәрелә башлаган вакыт бу. Бу төрек хатыннарының җыелышларында чакыралар боларны. Һәм менә шунда Гөлсем Камалова, Закир хәзрәтнең кызы, бик матур чыгыш ясый. Без монда үзебезне, ди, матурлык ягыннан яисә булмаса, без менә нинди кешеләр дип күрсәтергә килмәдек, ди. Без төрки халыкларның, ди, бер-берсенә ярдәм итеп яшәргә, дөньяда бер-беребезнең барлыкны белеп, ди, һәм бер-беребезгә таяныч булырлык дәрәҗәдә без туганлашырга тиеш дип әйтеп килдем, килдек без сезгә дип ис китә. Хәтта менә монда аларның паша дип әйтәләр ич инде зур кешеләре, мәчеткә барган вакытта бу кызларга үзенең хөрмәтен белдереп, баш иеп шулай итеп исәнләшеп үтә. Аннан соң алар ничә ай буенча, ике ай буенча шушында лазаретта эшлиләр. Һәм үзе хатыннар хәрәкәтенә алар үзләреннән өлеш кертәләр дип беләм, чөнки алар чакыргачыннан ул кызлар менә безнең Россиядә шималь төрекләр дип йөртәләр инде, менә шундый хатыннар безнең менә һәм монда хатын-кызлар хәрәкәте турында да сөйлиләр алар, һәм бу төрек хатын-кызларына үзләренең мәгариф һәм сәяси яктан аң-белем бирүдә зур өлеш кертәләр дип әйтер ием мин. Барган кайткан теге кунакка гына барып кайткан түгел бит инде. Һәм боларның бөтенесен укырга соңа калалар болар, бөтенесен укудан чыгаралар. Гөлсем Камалова нигә кайткачыннан кияүгә чыга. Акчурин Абдулла Акчуринга атаклы егет була инде, бик каты атаклы байлар ич инде. Ә Рхия апага Аллаһның рәхмәте булсын дим, ул нигә Троицкийга килә. Троицкийга килеп, Гайния Яушева ачкан мөгаллимәләр хәзерли торган мәктәпнең ние була ул, мөдирәсе. Аны Мөхлисә Бубыйга нитеп алмаштырып сөйлиләр кайвакытта, юк, Мөхлисә Бубый ни атаклы художник бар ит әле Чыңгыз Әхмәров, шуның әтисе ни Гайнетдин Әхмәров ачкан мәктәптә укыта ул. Ул Сөембикә мәктәбе исемле була. Ну, Мөхлисә апаны үзебез беләбез инде, я Рабби, урыны оҗмахта булсын, атып үтерәләр бит инде. Мөхлисә ападан теге укыткан өчен атмыйлар бугай аны, ялгышмасам, аның шәхси эшен караган идем. Анда хөкүмәткә нитмәгән алтыннар табалар. Бу бик зур җинаять эше санала инде. Мин аны уйлыйм, үзе укыткан кеше аның кадәр алтын җыя алмаган булыр иде дип. Бәлкем бу турыда язырга да кирәк түгел, чыгарырга да кирәк түгел. 11 килограмм алтын ул вакытта ни бөтен чиркәүләрне талап җыйган ич инде хөкүмәт ул вакытта. Индустриализация өчен дә, коллективизация өчен дә алтыннар кирәк, тагын нәрсәләр өчен алтыннар кирәк. Бөтен чиркәүләрне тани талаган вакыт ич инде хөкүмәтне, совет хөкүмәтенең бу вакытта. Ә менә нидә Мөхлис ападан 11 килограмм алтын чыга. Аны шуның өчен атып үтерәләр. Хәзер менә карыйм мин Мөхлис апаның зур аны эше. Ул бит шушында Троицкида 11 елны аларның Иж-Бубыйдагы мәктәпләре ябылгачыннан ул анда китә, ул анда эшли ничә еллар буенча. Аның бик зур эше. Ул бит инде кызлар мәктәбендә татар теле укыта, үзе белгән бөтен фәннәрне укыта ул анда. Бу бик зур эш. Ә менә аның үлеме, аның татар халкына күрсәткән эше бик зур. Хезмәте бик зур, әмма ул анда мәктәпләр ачмый. Ачылган, моңа кадәр ачылган мәктәпләрдә татар теле һәм башка дини белемнәрен дә укыткан укытучы була ул, Аллаһның рәхмәте булсын. Күрәсең, ул җи ул алтыннарын үзендә саклаган гынадыр инде. Үзендә саклаган. Мин аны уйлыйм, абыйларыныкы булмады микән дип. Абыйлары бит атаклы кешеләр. Әйе. Үзе, үзенеке түгел бу, конечно. Аңа бәлкем сакларга биргәннәрдер, бәлкем теге бәлкем тегендә кешеләр сакларга биргәннәрдер. Ул Яушевлар ачкан мәктәпләрдә укыта. Ул Яушевларның аларның аларның байлыкларын да әйтеп бетерә торган түгел. Аларның татар халкына күрсәткән, татар халкына гына түгел, үзләре яшәгән өлкәләрдә якын Оренбург, Чиләбе, тагын Кытайга кадәр барып мәктәпләр ача алганнар икән бу кешеләр һәм үз акчаларына тотканнар икән. Аларның Троицкида ачкан Мөхәммәдия мәдрәсәсе Казанның Мөхәммәдия мәдрәсәсенә караганда алдынгырак була. Искиткеч! 40 мең татар була шушы нидә, Троицкида ул вакытта. Шулар өчен күпме? 14 елны боларның Польш, Польшада, Варшавада боларга багышланган китап чыга. Минем укыганым юк, әмма анда бер генә сүзен әйткәннәр. Аларның радио белән идарә итә торган, телефон белән идарә итә торган була бит кибетләре, дүртәр этажлы кибет һәм бөтенесе чит илдә укып кайткан приказчиклар эшли. Аннан соң мин сезгә хәтерлисезме, нидә әйткән идем, теге Саратовта конференциядә дә шул Троицкий турында чыккан китаптан шушы Яушевларның берсе Фатиха апаның бер туган энесе Габделвәлинең улы Германиягә китеп өлгергән була 17 елны. Һәм шушында Муса Җәлилнең оешмасы Германиядә, Берлинда оешкач, шушыларга материал ярдәм күрсәтеп тора. Бу татарлык кайлардан чыкты икән дип әйтәм мин. Шушы кадәр Безнең халыкның ул әгәр аның белгән булсалар, шушы Муса Җәлил оешмасына име, пускай инде ул дип әйтим инде русча, рөхсәт белән эшләнгән оешма булсын ди инде, әйме. Бу татарның теге концерт бригадалары оештырган булып үзләренә күрә инде. Әгәр белгән булсалар бит инде ул вакытта бу кешеләрнең, Муса Җәлилнең дә, боларның гына түгел, бу Яушевларның бу игелекле баласын да шунда ук атып үтергән булырлар иде, әйтәме. Шулай булса да үзенең тормышын куркыныч астына куеп, шушы оешмага матди ярдәм күрсәткән бу җегет. Мин аны исемен дә белә алмадым. Хәтта аның туганнары да белмәгән. Әле менә ничәнче елны, бер ун-унбиш еллар элек кенә туган иленә кайтып килгән, шунда сөйләгән ул үзенең шушылай ярдәм итеп торганын. Менә безнең Германиягә барып, Муса Җәлил оешмасындагы безнең хәрби әсирләрнең дә ниләре турында китаплар чыкты. Нишләп моңа игътибар итмәделәр, әллә алар да белмәде микән, дип әйтәм инде, әгәр кызыксынсалар. Ул вакытта Гариф Солтан да ниткән, исән булган, белгәндер аны Гариф Солтан. Белмичә калмагандыр, Идрисиләр дә белгәннәрдер, белмичә калмаганнардыр, алар аркылы ярдәм иткәндер дип уйлыйм мин. Нишләп алар турында бер дә язылган китап булмый? Рәхмәт әле, син язып чыктың газетага, аннан соң Саратовта эшкә. Анда бит Саратовта бөтен кешене шаккатып мине кочаклап алдылар, безгә дә сөйләгез әле. Сөйләрлек әйберем юк минем. Мин просто ул Троицкий кешесен икәнен беләм, 17 елны Германиягә барганын беләм, немкага әйләнгәнен беләм, шул кадәр зур байлык тупланганын беләм һәм менә шушы безнең әсирләр оешмасына ярдәм итеп торган ничә еллар буенча. Мин татар халкын, Аллага шөкер, мин кайвакытта уйлыйм-уйлыйм да, газиз Аллам, ничек татар итеп яраттың, ничек татар булып дөньяга килгәнмен, газиз Аллам, мең рәхмәтләр сиңа дип әйтеп йөрим. Шушы кадәр әле мин белгән кешеләр генә бу әле, ә мин белмәгән, сез белмәгән, сез белгән кешеләр күпме татарлар арасында. Тагын кемнәр турында сөйлим икән? Совет власте елларындагы җәфа күргән хатын-кызларыбыз турында да әйтеп китик әле. Совет власте елларында менә мин Хәдичә апаны әйттем инде. Хәдичә апаның тормышы. Аннан ары сон безнең генә укытучылар, укытучы хатыннар, элекке югары белем алганнар. Менә апанай кызларын гына әйтик әле. Бу апанайларның, Казандагы апанайларны сез беләсез инде, йортлары. Бу апанайлар өстенә төшкән шушы һөҗүм, алар өстенә төшкән шушы совет власте өстеннән төшкән афәтне әйтеп бетерә торган. Болар нәселләрендә 7 кеше атылган. 7 кеше атылган, апанайларның менә бер кызлары, теге Тальковскийларның туганнары Зинаида. Ул җанашым кулга, аның ирен шунда ук ала, кулга алып үтерәләр инде. Кулга алып үтермәсеннәр өчен җанашым хирург булып эшли медицина. Шул кадәр эшли куркуыннан, әйме, хәтта бер вакытны 10 сәгать буенча бер үзе операция ясый да, туалетка баргач жыгылып үлә. Менә шул хәлләргә килеп. Аннан соң апанайларның ничә кызларын яздым мин. Апанайларның кызлары берсе Гайшә апа Апанаева, безнең Әминә Мөхетдинова атаклы беренче татардадан беренче юрист, 15 елны алар университетка керәләр. 15 елга кадәр керергә мөмкин булмый, чөнки университетларга кызларны алмыйлар. Ә сугыш вакытында 14 елны сугыш ачылгач, университет зданиеләр бушап кала, аудиторияләр бушап кала, чөнки студентларны да армиягә ала башлыйлар. Шуннан соң Петербург, Мәскәү, Мәскәү профессорлары бик каты каршы чыга кызларны нигә алырга университетка укырга алырга. Петербург, Мәскәү һәм ни Томский, Казан, Казан университетларына кызларны укырга алырга рөхсәт итәләр. Һәм шул вакытта ни бездә гимназия бетергән Ксенинская гимназиясе җитәр, Ксения гимназиясе шул кадәр алтын медальгә бетергән ике кызыбыз Гайшә апа һәм Әминә апалар менә шунда университетка керәләр. Һәм алардан соң апанайларның яңадан 7 кызы керә. Берсенә дә укып чыгарга мөмкин булмый. Болар халык дошманының кызлары дип чүпләп кенә бетереп торалар инде, әйме. Мин аларның кайберләре турында яздым үземнең китабымда. Менә бу Ил язмыш салып иңгәндә дигән кызларның аянычлы язмышлары бар. Шушы кадәр бишлек алтыга шул кадәр отлично утырган кыз кызларның бөтенесен чыгарып бетерәләр университет. Ә менә Гайшә апага ул үзенең безнең 7 поликлиникасында эшли врач булып, аны да чыгаралар. Ул үзенең фамилиясен үзгәртер өчен дип әйтә инде, Гали Рәхимгә дә чыгар, ни кияүгә чыккан Гали Рәхим үзе дә кулга алына бит инде. Бу бичараны үзен дә университеттан куалар һәм шушында бөтен авырулар Казан университетының ректоры исеменә зинһар бу хатын университетны укып чыга алсын, шушы кадәр әйбәт эшли талантлы врач дип, талантлы табибә була дип моңа язгач, моны укытмыйча булдыра алмыйлар һәм Гайшә апа университетны укып чыга, эшли башлау белән боларның инде бөтен семьясы аларның менә аларның Гайшә апаларының йортларында еврейлар мәктәбе бар бит әле Казан Кабан күле буенда. Менә шундагы нишләп татар мәктәбе булмаган, Казанның атаклы 12 мәктәбе булган ул. Хәзер инде еврейларның мәктәбе, милли мәктәпләре шунда. Менә аларның йортлары бу Йосыф, менә шушы Нина Гайшә апаның әтисе Йосыф, Йосыфның торган йорты бу мәктәп урнашкан инде. Гайшә апа шуннан соң нишли? Гайшә апа чыккачыннан аның апасы, әтисе белән бер туган апасы Рәбига апа Газиз Гобәйдуллинга кияүгә чыккан була. Анда барып эшли һәм үзенең яшьлек мәхәббәте Нәҗип Хәлфинга кияүгә чыга. Нәҗип Хәлфин педагогия институтының ректоры, ә Газиз Гобәйдуллин профессор дәрәҗәсендә хәзер Астрахань татарлар буенча да вообще Баку өлкәсе азәрбайҗаннар турында зур хезмәтләр авторлар язып өлгергән була. Һәм боларны 37 елны икесен бергә кулга алалар, Нәҗип Хәлфинне дә һәм мине дә, Газиз Гобәйдуллинны да алалар да бүген кич менә иртә белән атып та үтерәләр аларны. Хәзер нишлиләр инде? Хәзер боларның хатыннарын да кулга алалар, Нәҗип Хәлфинныкын да, Гайшә апаныкын һәм Рәбига апаны да кулга алалар. Рәбига апа 5 елдан соң Гайшә апа үзен врач буларак күрсәтергә нитә, күрсәтә ала теге төрмәдә дә, моңа бит инде төрмәдә дә врачлар кирәк булганнар инде. Ул шушы яхшылыгы өчен апасын чыгара алган. 5 елдан соң чыгара алган, Рәбига апа Казанга кайткан. Аннан соң инде үзе дә 8 елдан, әмма аңа Казанда да, Мәскәүдә дә, Петербургта да яшәргә рөхсәт итмәгәннәр. Үзләре менә Чувашның Козлов шәһәрендә, Козловский диләрме әле? Козловский диләр, әйе. Шунда эшләгән ул врач булып. Мин шунда Гайшә апа турында миңа Шиһабетдин Мәрҗанинең оныкчасы Суфия апа сөйләгәченнән шушы Козловский шәһәренә бардым бит, шунда Гайшә апа бардыр шикелле. Ну, Гайшә апа киткән инде, әмма шушында, шушы больницада, шушы хастаханәдә эшләгән кешеләрнең Мин, алар мине туганы дип белделәр. Мине кая куярга да белмиләр. Мин әйтәм, мин туганы түгел. Җылый-җылый рәхмәтләр, сез аңа рәхмәт әйтегез, менә сез аңа рәхмәт әйтегез бездә. Һәм шушы Гайшә апа эшләгән дәвердә, ничә ел эшләгәндер, хәзер хәтеремнән чыккан, бер генә хатынның да, җанашым, үле бала да тапмаган, корсагы да төшмәгән. Шушы атаклы менә тарихында Козловский, бәлкем, аның шәһәрендә гомер булса барыр идем дә инде. Гайшә апага ни музейлары булса, Гайшә апага язылган, багышлап язган битләре бардыр әле дим. Аннан соң менә совет вакытында эшләгән Әминә апа Мөхетдинованы әйтегез, алыгыз. Ул бер елдан соң юридический факультетка нитә, совет власте вакытында аның бик каты прокуратурада эшләсе килә, прокурор буласы килә. Эх, бу әле автономия республика төзгәченнән безгә күпме башка милләт кешеләренең этлек эшләгәннәрен әзеп чыксан, хәзер архивта да юк инде күбесе, мин элегрәк елларны бар юк, хәзер уничтожены, уничтожены, уничтожены дип архивта ул эшләрнең бөтенесен шулай итеп югалтып барганнар. Билгеле, Әминә апаны прокурор итеп тә куймаганнар, ул Кырымга бара, Кырымга бара. Кырымда ул прокурор ярдәмчесе булып эшли, аннан соң монда Казанга кайта. Казанда да аңа аяк чалучылар бик күп була. Аннан соң ул атаклы безнең ни Петербург университетын бетергән, Саратов университетын бетергән. Хай, исемен оныттым мин тагын. Менә исемен оныттым, хәзер хәтеремдә. Исемә төшкәч әйтермен, аңа кияүгә чыга. Алар икесе дә Мәскәүдә эшли башлыйлар һәм аларның дуслары Ежов бит Казанда да эшләп теге палач. Казанда да эшләп киткән кеше була бит инде ул. Менә алар белән бергә нитәләр алар. Күрше булып яшиләр. Бу Ежовларга кунакка керәләр кичтән, иртәгесен боларны кулга алалар. Менә шундый. Шуннан соң нинең китабы бар. Ярар, Әминә апаның турында Флёр Баһаутдинов дигән безнең прокуратурада эшләгән язучыбыз бик матур китап язып чыгарды. Бу китапны укырга киңәш итәр идем бөтен кешегә дә. Шунда Әминә апаның төрмәдә ничек итеп утырганын, ул бит инде иң чибәр кызлары, Казанның иң чибәр кызларының берсе була. Аны Енисейскийга җибәрәләр. Енисейскийга төрмәдә утырган вакытта үзләре эшләп табырга, болар теге сөргендә булгач ирекле кешеләр, янәсе, болар үзләре эшләп акча табып, үзләре хисабына яшәргә, үзләре акча табып яшәргә тиеш булалар инде. Шуннан Әминә апа Грузчик булып эшкә урнаша Енисейский шәһәренең портында. Уйлап карагыз әле, хатын-кыз ничек итеп портта эшли алды икән? Аннан соң аның торыр урыны бер ни була, сарай. Ул сарайның салкынлыгыннан аңа бик каты салкын тия, чирли башлый. Шулай итеп, Әминә апа шушы Енисейский шәһәрендә үлеп кала. Менә бу безнең бер кызыбыз. Аннан соң инде яңадан Мәрьям Мозаффарова. Мәрьям Мозаффарованың ние, туганнары, туган улы. Алар ятимә кызлар булалар. Аларның абыйлары Фрунзе кул астында гражданнар сугышында бик күп зур батырлыклар эшләгән кеше була. Менә хәзер исемнәрен, кызганычка каршы исемнәрен ятта инде, онытам шул исемнәр. Аннан соң аларны безнең 20-нче елларда бында Германиядән Лейпциг шәһәрендә очучылар хәзерли торган мәктәп ачыла. Ә безнең Казанда танкистлар хәзерли торган мәктәп ачыла. Имә шуның өчен Германия безне үзенең университетларында укытырга яшьләрне рөхсәт итә. 26 татар кешесе Германиягә укырга китә шул вакытта. Һәм 26 кеше арасында кызларыбыз да күп була. Аларның кайберләре акыллылары Төркиягә китеп өлгерә. Шушы Мәрьям апаның туганы да әле, ни, Рәхимова Гөлсем апа Төркиягә китә. Ә болар бит инде шикләнмиләр, болар белем алалар. Мәрьям апа үзенең бәхетсезлегенә каршыма Гаяз Исхакыйның кызы белән танышкан була Германиядә, Берлинда укыган вакытта. Дус булып та йөриләр инде. Бу хәбәрләр бөтенесе монда кайтып авышкан була бит инде. Хәзер Мәрьям апа бер нәрсәдән шикләнми, ул искиткеч талантлы була. Аңа Салих Сәйдәшевләр теге безнең аннан арысын ниләр, Гыйлем Камайлар гашыйк булалар инде. Аннан соң ректор булып эшләгән Биктагиров Гомәрләр инде. Искиткеч чибәр кыз инде бу. Талантлы инде шул кадәр инде. Аңа Салих Сәйдәшев әйтә инде, сезгә музыка белән генә шөгыльләнергә кирәк ди. Менә шундый итеп ул диссертация яза башлый. Ә диссертациясенең ние җитәкчесе Берлиннан килгән немец профессоры, Мәскәүдә эшләгән. Бу инде кулга алырга җитә инде. Шуннан иртәгә укырга, берсе көнгә инде уку башлана. Бу педагогия институтында укыта башлый инде. Хәзер инде эшли башлыйбыз дип өметләнеп кайтканда, шул төнне кулга алалар аны. Кулга алалар. Аның бердән-бер сүзе: "Мин гаепсез, мин гаепсез", дип кычкыра торган була ул җанашым. Нишләргә дә белми инде, һәр менә карцерга җабалар аны. Ул теге атаклы Владимирский централь аша да үтә инде. Аннан соң ничә төрмәләрдән үтә инде, Казан төрмәләрендә шушы кадәр газапларга дучар була. Аны теге нинди капчыклар була икән, менә кешенең кертеп нитәләр инде, кеше бер дә селкенә дә алмый. Әллә нинди методлар белән кешене газаплыйлар инде. Шундый газапларның барсына дучар итәләр. Ул һаман кычкыра. Зинһар өчен ди, мине ди газап итәгез, минем гаебем юк, гаебем юк дип кычкыра инде. Ә шуннан 1942 елны хәзер Орел шәһәрендә төрмәдә булалар болар, Орел шәһәренә күчерәләр инде. Әй, шушы Германия, немец фашистлары Орел шәһәренә якын килә башлагачыннан 142 кешене урманга алып чыгып аталар. Анда татарлардан Туктамышев фамилиясен хәтерлим мин. Аннан соң теге атаклы эсерларның партия җитәкчесе Мария Спиридонова була ул алар арасында. Аннан тагын безгә атаклы революционерлар була инде. Менә шулай итеп аларны 142 кешене шушы төрмәдә атып үтерәләр. Бу Мәрьям апаныкы инде атаклы. Хәдичә апаның сеңлесе Илһамия апа. Илһамия апа Петербург, Мәскәүдә педагогика курсларында укыган була. Монда аның абыйсы ярдәм итә инде, монда гимназия бетерә шушы Илһамия апа. Туктарова аның фамилиясе, Хәдичә апаның двоюродный сеңлесе дип әйтәләр инде, ике туган сеңлесе. Шушы ул Мәскәүдә мөселманның беренче съездында мөселманнарга мөрәҗәгать итәләр, татарларга мөрәҗәгать итәләр, Кыргызстаннан килгән кешеләр. Аннан соң Кырымнан килгән кешеләр, безгә зинһар өчен мәгариф өлкәсендә эшләүчеләрне җибәрегез ярдәмгә. Без сезнең шикелле белем алырга тели безнең халык дип. Менә ул нидә бар, протоколларында бар шушы съездның. Шунда Зәйнәб апа Әмирхан, теге атаклы Әмирханнар нәселеннән Зәйнәб апа, Илһамия апа шушы съезддан соң ук китәләр Симферополь шәһәрендә, монда татар мәктәпләрендә булышыр өчен. Шунда ул Петербургта атаклы университет битергән, белеме буенча юрист, әмма ул Вран аклар армиясендә эшләгән була, эшләгән түгел, сугышкан була. Ну, аклар армиясендә китәсе килми тегендә, шушында Симферопольдә кала ул. Атаклы белгеч ич инде, җитмәсә бердән хәрби белеме дә бар, юридик белеме дә бар. Шушы Богдановичка кияүгә чыга ул. Богдановичка кияүгә чыга, болар икесе дә шул кадәр белеп эшли башлыйлар мәгариф өлкәсендә, әйме. Менә мин Зәйнә ападан шул истәлекләрен сорап алмаганга бик үкенәм хәзер. Боларга нинең яңа төзелгән Совет хөкүмәтенең мәгариф министры Луначарский ишетә боларның шушы эш уңышлы эшләрен. Шуннан килә бу. Боларның дәресләренә кереп йөри Луначарский һәм үтенә. Мин сездән ди шушы кадәр талантлы, шушы кадәр педагогиканы белеп эшләүегезгә сокланам. Әйдәгез без совет властының мәгарифен төзик бергәләп. Кайтыгыз әле Мәскәүгә ди. Бик үтенә. Болар риза булалар. Икесе дә кайталар. Хәзер чынлап та совет властының мәгариф өлкәсендә совет мәгарифе төзүгә чын-чынлап керешәләр. Һәм боларның бәхетләренә каршы безнең теге кабахәт татар халкын ачка үтергән Сәид Галиев киткән була. Безнең дәүләт башында Рәүф Сабиров белән Кашаф Мөхтаров була инде. Кашаф Мөхтаровлар ишетәләр Рәшит Сабировлар. И боларга Кашаф Мөхтаров үзе килеп ялына. Без сезнең монда эшләгән эшләрегезне беләбез, без хәбәрдәр. Зинһар өчен без татар мәгарифен төзик, татар мәгарифен торгызык ди, боларны чакыра. Болар кайталар. Болар кайталар. Ул Якуб абый Богдановичның ние бар безнең библиотека, университет библиотекасында зәңгәр кәгазь, ул вакытта кәгазь юк бит инде, бер китабы чыккан татар башкорт балаларына рус телен өйрәтү методикасы дип. Миңа кадәр бер кеше дә укымаган. Чөнки Якуб абыйны 37 елны бүген кулга алалар, төнне атып үтерәләр бит инде. Шул кадәр әйбәт кеше ничек тотарга кирәк бит, әйме? Бөтен интеллигенцияне, бөтен акыллы кешеләрне кырганнар. Бер алкоголик та, бер җүләр дә кермәгән. Шул Якуб абыйның китабын миңа Аллаһның рәхмәте яусын, университетта эшләгән, китапханәдә эшләгән Диләрә теге миңа китереп бирде. Тәминә, менә сез ди антология өчен ди, менә бу Якуб абыйның китабын кара әле ди. Китап даже киселмәгән дә, каралмаган да. Мин пычак белән кисеп укып карадым да. Сез мине гафу итегез инде. Хатын-кыз кеше без җылыйбыз бит инде, шатлансак та җылыйбыз, кайгырсак та җылыйбыз. Китапны укып карадым. Якуб абый, мин әйтәм, әгәр без сезнең китабыгыздан укысак, 4нче сыйныфта без инде русларны өйрәткән булыр идек рус теленә дип. Безнең күрше авылда руслар бар име? Алар менә аларның сөйләшүләре теге Воронеж өлкәсеннән безнең авыл җирләренә кертеп утырткан аларны Иван Грозный. Безнең авыл фаҗигасе бик зур, чөнки 60 километрга кадәр татар булырга тиеш түгел. Ә безнең авыл 60 километр өстендә утыра. Шуңа күрә аларны куып, безнең авыл кешеләрен Воронеж өлкәсеннән, Курский өлкәсеннән 100 хуҗалыгын китереп утыртканнар. Менә шуларның сөйләшүләре бик кызык. Шошнацит дип сөйләшә торганнар ялар. Без аларга шуңа күрә әнә тагы шошнацит килә дип. Мин Якуб абыйның китабын алдым да җылап утырам. Ярар. Ә бит Илһамия апа да педагогия институтында укыта башлаган. Якуб абый кайсы гына институтларда, кайсы гына курсларда эшләмәгән, эштән бүтәнне белмәгәннәр алар. Һәм икесе дә кулга алынганнар. Якуб абый үтерелгән. Ә Илһамия апаны 17 ел утырган ул төрмәдә. Илһамия апа җанашым ни дип язган үзенең истәлекләрендә: "Мин троцкийчы дип, троцкист дип, троцкист дип ни кулга алганнардыр дип йөридер идем. Мин милләтче итеп кулга алынган теге атаклы кабахәт ни бар ич әле, Сталинның Вишневский әле, атаклы прокуроры. Бу ничә, 20 ничә яшендәге хатын-кызны контрреволюцион эшчәнлектә гаепләп, төкереген чәчә-чәчә шушы гаепләп чыккан судта. Баш җитми бит моңа, баш җитми. Менә шушы Илһамия апа тагын, репрессияләнгән Илһамия апа. Буларны сөйләшсәм, булар өчен сөйләшсәм, минем хәлем бетеп бара бугай. Кан басымы күтәрелә. Кан басымы күтәрелә, мин буларны сөйләшсәм. Менә шундый кешеләр. Аннан соң менә бу апанай кызлар дип әйттем бит инде. Апанай кызларның берсенең Фатима исемле кызлары. Алар Фатима апа кереп караган университетка. Ул атаклы теге Хәмзә ни Чингиз Айтматовның туганы. Хәмзә байның малаена кияүгә чыккан булган ул Фатима апа. Алар монда ире Котдус белән Казан университетына кайтып кергән дә булганнар. Ну, апанайларны кулга алышлар, болар да халык дошманы бит инде. Боларны ниткәннәр? Боларның бөтен байлыкларын алып бетергәннәр. Котдус абыйдан һаман саен 2 көннең берендә төнне килеп, гел алтын таптырганнар, гел байлык таптырганнар инде, җанашларым. Шунда Укыгачыннан боларны да чыгарып җибәргәннәр, университетта укый алмаганнар. Әмма шу Фатыйма апаның кызларының исемен китәдер мин. Мин ниләре Нәгъмә апа белән дус булып җөрдем. Ул ветеринария фәннәре кандидаты. Асия исемле кызлары Петербургта укып чыккан атаклы юрист. Уллары педагогия институтын бетереп чыккан. Менә, беләсезме, мин юкка гына татарның мәгарифкә булган мәхәббәтеннән башламадым сүземне, әйме? Укыганнар бит, халык дошманы балалары булса да, кайда гына кереп укырга мөмкин булган, укыган, белем алган. Исем китә. Шул Нәгыймә апага Аллаһның рәхмәте яусын. Аннан соң менә минем Таһир абый турында әйтәсем килә. Таһир абый Ильяси 21 елны ачлыкта, Татарстанда 20 елны башланган ул ачлык. Аннан соң 21 елны коточкыч салкын, аннан арысын эссе башланган корылык, бернинди үлән калмаган, бернинди этләр, мәчеләр калмаган коточкыч ачлык инде. Шушы вакытта Галимҗан Баруди Сталин янына барган. Ул вакытта мөфтият бар иде инде, мөфти әйткән, Сталинның күзенә карап әйткән: "Сезнең продразверстка дигән планыгыз аркасында башкорт халкы белән татар халкы ачтан кырыла", дип битенә бәреп әйткән. Аны не язалар инде хәзер Галимҗан Баруди тифтән үлгән дип. Тифтән үлмәгән ул. Миңа шуны София апалар сөйлидер ие. Йөрәге ярылып үлгән. Сталин яныннан чыккач та үлгән ул җанашым. Шуннан аның әле җәсәден монда Казанга кайтырга да рөхсәт итмәгәннәр. Ну, артыннан җөргәннәр, курыкмыйча җөргәннәр барыбер. Аллаһка шөкер, Казанга алып кайтып күмәргә рөхсәт биргәннәр. Аллаһка шөкер, безнең татар зиратында нитә хәзер менә каберен карый башладылар. Безнең Ильяс хәзрәт Җиһаншинга да рәхмәтем зур. Менә алар хәзер үзебезнең атаклы кешеләребезнең каберләрен төзәтә башладылар. Аңарчы Галимҗан Барудиның каберенә үзебез барып, чистартып, безнең тарихи институтыннан Фәрид Мирзович безне оештырадыр, шушы атаклы кешеләребезнең каберләрен чистартып җөрергә. Шулай итеп бер-ике елны үзебез ниттек. Аннан арсын мин кереп әйттем моны мөфтияткә. Аннан соң игътибар бирә башладылар. Менә хәзер мәчетебездә, әйни мәчетебезнең кешеләре, муллаларыбыз, Аллаһка шөкер, шушы каберләребезне тәртипкә китерделәр. Бик зур рәхмәт яусын аларга. Шуннан Таһир абый нигә барган? Гобәйдулла Буби белән барганнар алар. Таһир абый Әл-Әзһәр университетында укыган кеше. Аннан соң ул монда Казанда Мөхәммәдия мәдрәсәсен бетергән. Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыганда Фатих Әмирха белән бик якын дуслар булганнар инде. Аннан соң Хөсәйния мәдрәсәсе аркылы киткәндер ул Әл-Әзһәр университетында. Монда гарәпнең диалектларына хәтле өйрәнгән бу, беләсезме? Таһир Ильясов. Таһир Ильяси. Шушы аның словары Әл-Мөфти дигән сүзлекләре әлегә кадәр менә безнең дөньяга чыккан ниләр түгел. Ул кайда сакланган микән аны алып бастыру өчен? Бар дип әйтәләр безнең библиотекада. Бар дип әйтәләр, әйе. Шуннан соң Таһир абыйны Татарча, гарәпчә, русча. Татарча, гарәпчә, русча, әйе. Таһир абыйны Хөсәйния мәдрәсә бу атаклы шушы кадәр күп белгән ул, шушы кадәр талантлы булган бу кеше. Исләрең, акылларың китәр. Аның биографиясен сөйләсәң, нәхә сөйләргә кирәк, мин кызу-кызу гына. Шуннан Таһир абыйны Хөсәйния мәдрәсәсендә укыткан вакытта Көнчыгыш педагогия институты ачыла. Моны профессор итеп чакыралар Көнчыгыш педагогия институтына. Кирәк бит үзебезгә дә, әйме, белгән кешеләр. Ну, Көнчыгыш педагогия институтының квартиры юк. Шуннан аны Мәрҗани мәчетенә чакыралар, имам итеп. Мәрҗани мәчете боларга квартир әзерләп бирә алган. Шунда икесендә дә эшләп тә йөри ул. Шуннан арсын менә шушы 30 еллар җитә, Таһир абый кулга алына. Таһир абыйның ул Шиһабетдин Мәрҗанин оныкчасы Нәгыймә апага әйләнә. Нәгыймә апа белән төшкән карточкасын күрсәтер, монда бар ул. Нәгыймә апаның бик матур шигырьләре бар ие. Шуннан миңа бер вакытны Наҗия апаның кызы, аннан арсын безнең атаклы әдибебез, өлкән әдибебез Әмирхан Еники белән Наҗия апаның абыйсы Рәшит, ул офицер була. Армиядә бергә хезмәт иткән булганнар икән. Шуннан болар инде аралашып йөриләр бит инде, сугыш тәмамланган. Таһир абыйны шулай кулга алалар. Таһир абый Ак диңгез Балтик каналында китә инде, бердән-бер үтенече теге Пләтән төрмәсендә утыра, бердән-бер үтенече сөт китермәссез микән дип яза. Сөт китерәләр, шул көнне алып киткән булалар. Җылы киемнәрсез дә китә ул. Шунда инде Ак диңгез Балтик каналыннан соң 33 елнымы Азат менә Азат иткәченнән монда кайтып яшәргә рөхсәт юк инде. Владимир өлкәсендә дә була ул, аннан арсын тагын нидә башка өлкәләрдә дә була. Ачлыктан үлә инде. Ярдәм итәргә бер кешесе дә юк. Аларга ярдәм дә рөхсәт ителмәгән инде. Шулай итеп татар халкын Төркиягә баргач, мине төркләр беләләр бит инде. Таһир абыйны. Шунда ук төркләрнең бөтен газеталары язып чыга, үзләре менә авыр хәлдә булуга карамастан, Шимәл төркеләре дусларыбыз килде, алар инде ярдәм сорап киләләр, мөрәҗәгать итәләр дип, Төркия халкы үзе бик бай булмаса да, акча җыя башлый, ризык җыя башлый. Болар Анкарага хәтле бармакчы булалар. Ну, болар Истанбулда да халыклар җыя башлый инде. Болар шул кадәр күп акча җыялар име? Таһир абый акыллы кеше булган, шул ул Америкага җибәрә. Татарстанга җибәрми бу акчаны. Америкага җибәреп, Татарстан ашлары өчен дип яза ул аны. Америка шул ашлар акчасына монда ярдәм җибәрә башлый бит инде. Американың ярдәменә мин инде язып чыктым берничә мәртәбә. Аллаһның рәхмәте яусын. Америка ярдәме әйтеп бетерә торган түгел. Шуннан арсын Таһир абый ике зур корабка төярлек ризык җыя. Башта 20-25 посылка җибәрәләр мөгаллимнәргә. Менә карагыз, яңадан мөгаллимнәргә китә. Бу ике потлык посылкада нәрсәләр генә булмый. Аны Нәгыймә апа, әй, ни, Наҗия апа миңа әйтеп яздырды, минем китабымда язган. Анда халык өчен ак он да була, теге симәнке майлары дип әйтәбез инде хәзер, шикәрләр дә була, ярмалар да була. Ике потлык посылка 25 мөгаллимгә китә. Аннан соң бу вакытта, шушы ачлык вакытында менә шушы Яушевлар дип әйттем әле, Гайни апа, теге татар мөгаллимнәре, мөгаллимәләре хәзерләү өчен мәктәп ача дип. Гайни апа Риза Фәхретдингә яза, зинһар өчен татар мөгаллимнәрен адресларын җибәрегез. Ачыккан татар мөгаллимнәрен. Риза Фәхретдин җибәрә берничә мәртәбә, Гайни апа да җибәрә посылкалар. Менә шулай итеп үзебезнең мөгаллимнәрне коткару чараларына керешәләр алар. Эх, бу кешеләрне, Ходаем, болар оҗмах түрендә генә утырырга тиешле кешеләрдер инде. Алла бирсә. Шуннан соң Таһир абый шушы пароходка, ике пароходка үзе төятеп җибәрәләр. Ни Гобәйдулла бабай белән икесе һәм нигә җиткәч, Симферопольгә киткәч, бер пароходны, конечно, талый урыслар. Бер пароходныкын барыбер Казанга кайтып җитә әле ризык. Менә Таһир абый шулай итеп татар халкын ачлыктан коткарган кеше ул, җанием. Менә шул Таһир абыйның кызы Нәгыймә, Таһир абыйның хатыны Нәгыймә апа бик матур шигырьләр язган. Наҗия апа әйтә, Тәминә ди, әни ди, гарәп теленнән ди, мин укып бармын, син ди кириллицага күч әле, әйдә шуны эшлик әле ди. Эшләп бетерә алмадык. Үземдә дә юк хәзер. Монда калмаган да инде ул. Шул шигырьләр искиткеч матур шигырьләр. Наҗия апа үзе дә үлеп китте инде ул Әмирхан Еники белән. Аллага шөкер, үзебезнең әдибебез, үзенең хатыны үлгәч, Хөсна апа үлгәченнән килгән. Әйдә бергә торыйк инде дип. Юк, никах укытабыз дип әйттем дип. Нәгыймә апа, әй Наҗия апа бик каты кызык итеп сөйләшкән. Шул кадәр итеп Әмирхан Еникине карап, тәрбияләп, 6 ел бергә яшәделәр инде алар. Аннан Әмирхан Еники үлгәч, үзе Адоратскийда урамындагы квартирына кайткан. Шунда барып җырдым мин Наҗия апаны. Менә шул әнисенең рәсемен күрсәтеп, искиткеч матур тормышларын сөйләп йөргән. Эй, Аллаһым. Тагын кемнәр турында сөйлим икән? Җиттеме инде сезгә? Урыннары җәннәттә булсын. Әйе, урыннары җәннәттә булсын. Тагын кемнәр калды икән минем? Тәмин апа, аргансыздыр. Алла бирсә, киләчәктә дә күрешербез әле. Алла бирсә, күрешербез. Иншалла. Менә тагын әйтәсе килгән кызым минем Галимҗан Барудилар турында сөйләгәндә, Салихҗан Баруди бар бит инде, әйме? Бу Галимҗан Барудиның абыйсы бит. Бер туганы, энесе бугай ул. Энесе. Шулар бит инде татарлар бөтен җирдә мәктәпләр ачалар, әмма гомуми программалары юк, методик күрсәтмәләре юк. Менә шушы мәктәпләрдә бер төрле укытыр өчен, бер төрле дәресләр бирү өчен алар берничә мәртәбә 1906 елны да, җыялар 1908 елны да җыялар төрле-төрле мәктәптә укытучыларны җыеп, гомуми программалар эшләмәкче булалар. Бу бик зур гаеп була инде, конечно. Аларны 1908 елны шушы мәктәпкә җыелганнар өчен кулга алып 4 кешене Галимҗан Барудины, Салихҗан Барудины, Абдулла Апанаевны Володага сөргенгә сөрәләр. Һәм аларга ярдәм итеп торган Исхак Казаковны, Хәмит Казаков акча белән ярдәм итеп тора шушыларны эшләре өчен. Менә шул вакытта Галинең Салихҗан Барудинның Әминә исемле 14 яше әле тулган гына 14 яшьлек кызы әтиемә авыр булыр дип сөргенгә китә. Әйтәләр, син кыз бала, сиңа авыр булыр, үзеңгә авыр булыр дип. Юк, әтиемә авыр булыр, аныңга кем ризыгын әзерләр, кем аның керләрен уыр дип китә бит шушы кыз. Шуннан арысын бөтен мөселманнар күтәрелеп чыгалар. Бөтен Россиядә, чит илдә яшәгән мөселман халкы бөтенесе боларны азат итүне сорыйлар. Боларны Казанга кайтарга рөхсәт итмәләр, әмма үзләре теләгән илгә китәргә рөхсәт итәләр. Менә Әминә апа үзенең әтисе белән Төркиягә китә. Төркиягә баргач, аналар мәктәбендә укый. Моны аналар мәктәбендә укыганнан соң университетка керә. Анкарада Истанбул университетына укырга керә. Шуннан соң инде империалистик сугыш башлангачыннан китәргә рөхсәт булмый. Ул Казанда кала һәм Ләбибә Хөсәйния мәктәбендә укытучы булып эшли. Һәм бик матур китаплар чыгара, аш-су хәзерләү ниләре чыгара ул, киңәшләре буенча китаплар чыгара. Менә шушы Әминә апа. Кызганыч, бик яшьләй, 25 яшендә генә үлеп китә. Борһан Шәрәфкә кияүгә чыга бугай, ялгышмасам. Менә бу 1908 елны сөргенгә җибәрелгән татар муллалары Габдулла муллай Апанаев, Галимҗан Баруди, Салихҗан Баруди һәм аларга өлкәсендә, мөгаллимнәр өлкәсендә ярдәм күрсәтеп торган Хәмид Казаков Казан бае. Алар 1908 елны сөргенгә җибәреләләр һәм Салихҗан Барудиның кызы Әминә апа 14 яше генә тулган булуга карамастан, әтиемә авыр булыр дип, алар артыннан сөргенгә китә. Һәм алар 15 елны инде азат ителеп, юк, 15 елны Казанга кайта инде ул. Истанбул университетында ук белем ала һәм Төркиядә университетына кереп белем ала. Менә мин бу Фатих Фатима Фәридә апа турында сөйләдем. Фатима Фәридә 19 яшьлек кенә кыз Омскига барып, казна хисабына беренче тапкыр, тарихта беренче тапкыр казна хисабына татар кызлары өчен мәктәп ачтырган һәм анда Омскида вакытта үзенең иптәше Нәүрүзов белән бергә алар Тормыш әйни Сибирия газетасын чыгаралар. Анда ул хатын-кызларга багышланган мәкаләләрен чыгарып тора, иҗтимагый эшләрдә бик актив катнашып йөри. Ә менә аның янында Зөһрә апа, Зөһрә Әсфәндияр кызы Акчурина Гаспралы Тәрҗемән газетасын чыгарып бөтен дөньяга мөселман газетасы чыгарып тәрҗемә, энем, жаңылыштым әле мин. 1873 елны мөселманнар өчен Тәрҗемән газетасы чыгара. Менә шушы Исмәгыйль Гаспралыга кияүгә чыккан Зөһрә апа Әсфәндияр кызы Акчурина Гаспралның рәсеме бу. Ул татар хатын-кызларыннан беренче мөхәррирә, беренче редактор булып та саналырга хаклы, чөнки Тәрҗемән газетасында ул чыгаруда үзенең бик актив эшчәнлеген күрсәтә. Ә менә монда мин Фатиха апа Аитованы әйттем. Фатиха апа татар кызлары өчен һөнәр мәктәбе ачкан, русча татар мәктәпләре ачкан һәм 1916 елны Казанда әле ир балалар өчен татар мәктәпләре, татар гимназиясе булмаган вакытта гимназия ачкан. Мин Фатиха апаның музеен ачтыруга ирешкән идем. Аның өчен рәхмәт яусын. Ул вакытта безнең мәгариф министры булып эшләгән Ингел Наваповичка бик зур рәхмәтемне әйтәм. Татар мәгариф өлкәсендә эшчәнлеген һәм зур тырышлык куйган кешеләрдән бердән бер Фатиха апа да. Казанда музей бар 12 гимназиядә. Менә Фатиха апа нигә Казан бае Исмәгыйль Аитовка кияүгә чыгып килә инде ул. Бик күп эшчәнлек күрсәткән татар халкына рәхмәт яусын. Аның ире Исмәгыйль Аитов та татарның бөтен мәдрәсәләре өчен, бөтен мәчетләре өчен, татарның зияратлары өчен акчалар биреп, шушы кадәр акчалар биреп ярдәм күрсәтеп торган кеше Сөләйман абый Аитов. Кызганыч, аннан соң аларның үсеп җиткәченнән балалары кулга алыналар. Өч баласы Сталин репрессиясенә эләккән була аларның. Менә аларның бергә төшкән фотолары монда. Ибраһим абый репрессияләрдән котылып кайткачыннан Әхмәт Кадый Максудиның кызы нигә Шәфикә апага өйләнә. Шәфикә апа үзенең гомеренең соңгы елларына кадәр Ростов-Дон шәһәрендә төзүче инженерлар институтының чит ил телләре факультетында декан булып та һәм кафедра мөдире булып та эшли. Менә монда яңадан Суфия Агиева. Суфия апа Гафур Колахметовның бер туган сеңлесе. Суфия апаның бик каты югары белем аласы килә. Ул Котово гимназиясендә читтән торып экзаменнар бирә һәм Гафур Колахметов инде ул вакытта Бөтен балалары, әниләре дә үлгән була, әтиләре дә үлгән була. Алар ишле семья аның тәрбиясендә кала. Суфия апага ярдәм итәрлек хәле булмый. Суфия апага беренче елны Фатих Әмирхан биреп тора, материал ярдәм күрсәтеп тора, матди ярдәмне. Һәм икенче елны алар Габдулла Тукай белән икесе бергә күрсәтеп торалар ярдәмне. Аннан соң Габдулла Тукайның Петербургта яхшы укучылар өчен стипендия итеп бирерлек итеп акча да калдырганын сез белә торгансыздыр инде. Менә монда Әхмәтгәрәй Хәсәни һәм Зәйнә апа Хәсәниләр. Болар икесе дә Аң журналын чыга башлый. Аң журналын Әхмәтгәрәй Хәсәни чыгара 13 елны, ә аның журнал чыгарырлык акчасы бәлкем булмагандыр. Ә бу придан итеп бирелгән акчага, Зәйнә апаның акчасына, Зәйнәб Ногман хаҗи кызы Зәйнә апаның акчасына чыга. Болар икесе дә репрессиягә эләккән кешеләр. Әхмәтгәрәй Хәсәни Ак диңгез Балтик каналында эшли. Эшли дип әйтик инде, төрмәгә эләккәченнән, шушы кулга алынгачыннан шунда бик күп татарның интеллигенция зыялылары шунда эләгәләр бит инде. Шуннан Ак диңгез Балтик каналы төзелгәченнән Сталин аларга вәгъдә бирә бөтенесен дә азат итәргә дип, әмма анда эшләгән кешеләрнең берсенә дә туган илләренә кайтырга мөмкинлек булмый. Әхмәтгәрәй Хәсәни Себергә җибәрелә мәңгелек сөргенгә. Шунда Иркутский тирәсенә барып җиткән вакытта поезд тәрәзәсеннән ыргыталар. Каберенең кайда икәне мәгълүм түгел. Чөнки аны күмеп җиргә кеше дә булмаган инде. Зәйнә апа, Аллага шөкер, үзебезнең Казанда яшәп, үзләренең йортларының каршында әнә зәңгәр мәчет бар ич инде. Зәңгәр мәчеттә 9 кешегә квартира биргән булганнар. Зәйнә апа шул ни бер баласы, Чыңгыз исемле баласы инженер була аның. Шул инженерга бирелгән квартирада Зәйнә апа гомеренең соңгы елларына кадәр яши. Үзләренең йортларына каршы гына зәңгәр мәчет, шунда ишек ни капка төпләренә чыгып утыра торган була, мәчетнең капка төбенә, һәм анда үткән үзләренең өйләренә карап матур үткән яшьлеген сөйли торган була дусларына. Ә менә монда мин сөйләгән идем Мәүдидә абыстай турында, үзенең баласын беренче империалистик сугыш вакытында үлгән үзенең баласын коткарырга ни каберен эзләп барган. Менә шушы Галиция җирләрендә балаларын эзләп бара инде ул монда. Ул шушы сукыр Садретдин хәзрәт аның ире, Садретдин хәзрәткә кияүгә чыккан була. Менә аның балалары Фәйзияздан. Фәйзияздан үлгәч, Мәүдидә апа шуның каберен эзләп, бөтен бу баланың часте армиядә хезмәт иткәндә аның часте кайда булган, Галиция, хәзерге Австрия-Венгрия җирләреннән эзлиләр алар. Ул каберен эзләп табып, ниләр ясап Петербургка алып кайта, групплар ясатып, 2 ай буенча алып кайта ул аны. Ул теге шушы солдатлар күмелгән чокырлардан алты чокырны ачтыра, алтынчы чокырда гына малаеның уң аягындагы миңе белән эзләп табып, шушыны Петербургның Волков каберенә күмәргә ирешә, ул аны күмдерергә ирешә. Менә бу Мәрьям апа Мөштәри, моның да бу Мөштәри нәселләренең атаклы кешеләрен без беләбез инде. Хәмит абый Мөштәрине дә беләбез, аның энесе. Аннан соң апасы да укытучы булып эшләгән кеше була. Мәрьям апа Мөштәри бик каты диагностик була, ул атаклы диагностик була. Аны Арчада хәрби әсирләр, менә бу Бөек Ватан сугышы вакытында Арчадагы хәрби әсирләр арасында эшли ул. Хәрби әсирләр менә шушы кадәр аның яхшы кешеләрчә мөгамәләдә булганы өчен татар җырларын үзләренчә өйрәнеп, татар җырларын җырлап йөриләр хәтта. Менә монысы янында Әминә апа Мөхетдинова, татар кызларыннан 15 елны университетка кереп, 16 елны ул юридик факультетка күчә. Татар хатын кызларыннан беренче юрист. Аны кулга алалар Мәскәүдә югары профессура мәктәбендә укыган вакытта, аны да тәмамлый ул һәм Мәскәүдә эшләгән вакытта кулга алып, монда Казан төрмәсендә утыра. Казан төрмәсеннән соң аны Енисейский шәһәренә җибәрәләр, Себергә. Енисейский шәһәрендә ул инде сөргендә вакытта үзе акча эшләп, үзе тамак туйдырырга тиеш була. Тамак туйдырырга грузчик булып пристаньда эшләргә тиеш була. Эшли алмый. Бик каты салкын тиеп авырып, шунда Енисейский шәһәрендә үлеп кала. Ә менә бу Мәрьям апа Мозаффарова, аның апасы София Мозаффарова. Мәрьям апа Германиядә укып кайта. Германиядә укып белем алганнан соң, монда педагогия институтында укыта башлый. Искиткеч төрле яктан белемле була ул. Аның белеменә ярым медицина фәне, ни, музыка фәнендә шушы кадәр талантлы булган өчен Салих Сәйдәшевнең дә мактауларына ирешкән кеше була ул. Аңа медицина, ни, музыка өлкәсендә генә эшләсең калган икән дип, музыка белгече буласың калган икән дип соклануын яшерми Салих Сәйдәшев. Шушы диссертациясенең җитәкчесе Мәскәүдә эшләгән профессор Шиллер була, Германиядән килгән. Аның бөтен гаебе шул була инде. Ул Германиядә укып кайткач һәм немец профессоры кул астында диссертация яза башлагач, ул төрмәгә алырга була инде, җиткән сәбәпләр була. Һәм ничә төрмәләр, коточкыч Владимир централларыннан үткән кыз бу. Орел шәһәрендә 42 елны Орел шәһәрендә төрмәдә утырган вакытта Орелга күчерәләр. Немецлар Орелга якынлаша башлагач, урманга алып чыгып 142 кешене аталар. Бер гаепсезгә. Шушы Мәрьям апа да шушы 142 яшендә, 142 кеше арасында атылган кешеләрнең берсе Мәрьям апа була. Монда бетте бугай. Монда Таһир абый Ильясинның рәсеме бар. Таһир абый Ильясин турында әйттем. Ачлык Таһир абый атаклы безнең гарәп теле белгече дип әйтер идем мин. Ул безнең Казандагы Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлагач, Гарәбстандагы Кахирәдәге Әл-Әзһәр университетында укый, анда укып белем ала һәм гарәпнең диалектларына кадәр өйрәнеп шундый зур гыйлем иясе була. Сүзлекләр төзи. Аның ул төзегән сүзлекләр шикелле ул дәрәҗәдәге сүзлекләр әле дә юк дип әйтәләр белгечләр. Ул Шиһабетдин Мәрҗанинең оныкчасы Нәгыймә апага өйләнгән була. Менә ул матур карточкада аларның икесенең дә бик матур рәсемнәре. Таһир абыйның кызы Наҗия апа мине беләдер е. Мин ул вакытта радиодан татар хатын-кызлары турында тапшырулар алып бардым, 15 елга якын сөйләп инде. Шунда миңа әйтте ул, әтием, диде, энциклопедиягә дә кермәгән, шунда керерлек тә хокукы булмады микән, ни дәрәҗәсе булмады микән, Тәминә миңа әтием турында яз әле дигәч, мин Таһир абый турында онытырга хакыбыз юк дигән мәкаләне язып, менә шушы китабыма керткән ием инде. Ә менә монда Шиһабетдин Мәрҗанинең оныкчасы Суфия апа. Суфия апа ул аяклы энциклопедия, Казандагы ни, Яңа бистәдәге, Иске бистәдәге татар яшәгән кайбер нинди урыннар бар, нинди урын, шундагы татар кешеләренең биографияләрен сөйләп, мин менә шушы китабымны язырга илһам алган кеше инде ул. Рәхмәт, илһам алган идем инде. Менә монда Илдус Әмирханов безнең зур белгечебез ие, җанашым. Шул кадәр милли җанлы кешебез ие, үлеп китте инде хәзер. Хәзер инде София апа үзе дә юк, җанашым. Шулай итеп без нидә Печән базары мәчете, Нурулла мәчете дип әйтәләр инде хәзер. Шунда укып йөргән вакытыбыз инде бергә эшләгән. Безнең белән София апа да җырды. София апа аяклы тарих.